принципе, ссылки можно в Инстаграм закинуть уже. Ну что, трансляция идет онлайн. Ссылку для займусь не скинуть. Сейчас название-то есть, правда? Пока лучше нам даже не скидывать. Сейчас я название красивое сделаю. Так, название. Можно что-нибудь написать. Там как раз попадает. Тут аж нужно ссылку. История, что ли? Да, может так. Вот поделиться какой-то ссылкой. Вот момент, что кто-то делится. А я на YouTube идти, а то поделиться на Инстаграм.
عليكم السلام ورحمة А الله. тут не будет работать, что ли? Нам надо не консультацию. Надо, чтобы он был зал. Ну, можно? Нет, Вот. У нас получается на точку тут поближе.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niyaz, ¿estás en Mina? Что? Что? А тут будет эхо, может быть, если они будут слушать, да, получается? Если они звук не выключат. Если у него звук будет, его звук ко мне зайдет в микрофон. Организатор тоже может выключить сам. Имеется в виду, динамик не надо выключить, не просто микрофон еще. Право-либо будет по-другому. Давай демонстрацию экрана я попробую, получается. Сейчас курнами мухарасем демонстрацию экрана. Курнами? А я пошел на шудай. Демонстрация экрана. Остановить демонстрацию. Так, еще раз демонстрация экрана. Так вот, у тебя Дима слышно будет, если я демонстрацию экрана сейчас запущу и буду говорить вот сейчас. Вот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Или тебе лучше в другую комнату послушать? А? Ну, демонстрация есть? Цена того штля? Да, того штля. Ага. Технически
Анда анчык biz көрмейбиz анда. Фотография yok bizimde fotoğrafya. Mına çıktınız ay. Siz iştesiniz mi? Hamid telefonla atmışım telefonla açtım. Anam olmasın da. Hazır mı çıkmıyor hazır? İşler mi? Benim mikrofon, benim işlem normal mi? Hayır, işlem öyle. Ne yapayım? Ana mikrofonu sunga şuna işitmey boğay. Mikrofonla böyle ana. Mikrofonla kabızlığa gerek. Mikrofonla. Включить звук деген керек. Анда микрофон болар атыш коёлар. Я Mikrofonu kalmaşı. микрофонна калмый. Сиздин ачылгар микрофонуңуз калмагандармы? Анда экранда бассагыз микрофон жагы атыш коёлар. Койсу телефонда өстө койду аста. Вы подключение звука. Хай ислама. Это ислам без элегана. Подключение звука. Подключение звука. Ага. Namazını çalarsan 38'e. 35'te. Anda sizin mikrofon kabımı ve akıra. Bu kirgende no ol qaysı telefonda asla qaysında üstəyin anda mikrofon Mort kirgende anda kirgende yok mu настроить без звука деген керек. Ана telefonda остал. Ne? Sol yakta asta knopka var. Аны олда мен өзім таалым ondan өзімдікінде көре. Бұл морт кіргенде сұрағандыр бір нәрсе. Ортағырақ. Anda ya подключиться с звуком компьютера деген барина да кірген алдар. Морт жаңадан кіргенде. Қазір Хорошо, у нас потому что вот подключение звука без гамманда. На Инстаграм будем, нет, или просто ссылку? Ну, как прямую трансляцию можно? Трансляцию можно, логин, пароль и Ну, сейчас что-то ссылка бойынша өзің бірден бір сен анан шул бір индикаторда кіріп қарсаң анда бір сұрау береді ол видимо кіргенде. Алло. Мына жоғадан кіріп кіріп қарайық. Телефоннан кіріп қалсаң, например, компьютерден телефоннан кіріп қарайық, біздің сұрау береді. Қазір жаңа баштан кіріп қараймыз қа? İlde sorar. Anda ekrandan sol yakta kelek swipe basarga. Yanda mikrofon degen yazışıga. Hazır. Участниклардан қайа кіртем, өзің кіртсең де болады. Мен нәрсе сұрау анда бір соединение.
через интернет. Вызов через интернет. Набрать номер через интернет керек микән монда? Син үзең ничек кергәнсең монда? Кемнашында вызов через интернет кабыша кирә. Налып микрофон. А набрать номер не надо, да? Нет, не надо. Он звонит. Ага, вызов через. Убыт кирдем. Да, через компьютер. Ой, через интернет, вот все правильно. Попробуй вызов через интернет. Звук. Так, это işlersin. Bismillah. Oysa можно поработать, а поработать, а главное, заказать на КПВ крагин. Öyle bir şey yok. Adam kışın yaranıp da geçmeyeceksin de. Ben onu bozulmuyor. Ну, не должно портиться, ничего прямо. Ну, нет, так не получится, что экран. Банк. Его будет компьютер кроме телефона кра. Телефона кра надо. Как с организацией келіп шығасың хабары. Здесь Рамазан принять. Добро. Я сам звонить, видимо, набрать номер не керактуэль, а они. Вызов через интернет. Набрать номер керактуэлька. Она вызов через интернет не набрать номер керактуэлька, а вызов через интернет Telefondan kırıp para vermem mi? Şunu yazmış çıkan yanda. Men tavuşunu çıkışlayken çatkan yazdım.
Максим тоже подключается. Подключимся. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاعل صغيرة الله. Манда барында принял. Командрана принял, sim принял. Var mı da çoğu neyse. Da bir tane mikrofonda gel kurasın mı? Ne kurasın mı çekim çattım da mikrofon. Ana mikrofonda gel yok mu da? Tankşanı tuat kulçen şimdi gel. Da kurasın mikrofon. Tane kişinin var kulçen var namında mikrofon gel yazdım. А, она появился. Hayır. Hayır, kuşu yok. Buldu. Aha, yere. İştiram kadar. Hazırına kurup size. Bunda su kulişini kurna. Bunda kuşun kurna ya bakalım. Hazır parayla. Bunda su kulişini. Hazır silah. Hazır maç kurda kirete telefonla. İnşallah kurdu koyarız. Ana maç silah. Bunda çünkü bu kulişini doktora. Kulişini знаешь bunda. Assalomu alaykum, eshitiladimi? İşte ha video gana kerak arkadaşlar. Video yo'q, что ли? Video yok. Ay videonu da kulçetseniz. Mana video. Yo'q. Yok hali. Hop. Bunda mı ne video var ha? Doğuşta var mı arkadaşlar? Var, alhamdulillah. O da elhamdülillah hazır bütün senesi tertip. Allah'a şükür. Tamam, alhamdulillah. Ay bundan kişilere kırına insan fotoğrafta kuruna başladı. Kira başladılarmı? Ay kileler bunda biz hali kırta bizimlerden kimler bizden çalışırsa şularına gına. Aha. Yarar ise. Hazır esas etkileşim etmekizin de bina hazır insan fotoğraf kabızlık parasını kakıras demonstrasyon ekran mı ederiz? İnsan fotoğraf. Sıra kuruna Ничего, Hazret? demonstrasyon ekran prezentasyonu var mı? Yok, benim Neresi? prezentatsiya yok. Ben doklad okuyayım da и все. Ha, anlaşılan prezentasyonu. Aysa men hazır demonstrasyon ekranı yapsam qarayım, ko'rinamiz sizga qarab qaramiz. Hazır. Ko'rina? Ko'rinami? Alhamdulillah. Ataqalat ko'rinami? Kurna. Ayem, nani tartibi bizning shu endi. 20-asr, 19-asr. 20-asr boshida. Başlıyorum bunda endi bizning tartib shulayroq bizning boshda siz ochib berasiz endi narsan men maqsadlari to'g'rida muhimligi inson fotoğraf shulayroq muhimligi to'g'rida narsan endi fotoğraf ikkinchi devam etayinde şu narsan o'zidan chiqashin ondan sonra alga topa boramiz. Allah bilsin. Bu fikirlerden hepsini. İnsan fotoğraf narsan ben de yani insan fotoğraf aslında gittik alfabet boyunca. Alfabet boyunca kişilik bu kelimesinde. Kim katnaşkan kurasın kim arşından kim iken. Ay. Ziyarov Z.İ.M. Muhammedov. Anasım bizim naşvay. Rahmanov. Tertip başında bizde. Yastığa bulup turga kelerinde. Anda baribir da har kishi o'zini chaqirsa bir 5 minut alanda so'rovlar bergan mumkin. Qo'y kelib chiqaymi? Hazret g'afur etasiz. Hazret. Ay. Siz slaydlarni hozir ko'chirasiz da или turami titulnikda? Mana men ko'charam hozir. Burnam ko'chgan. Yo'q, qo'shmay. Benim titulnikda tura тоже. Ha.
Hazır qarayapsın için bu bu stil demonstratsiya ekranı. Yo'g'adan jibirib qarayman, asnoviy demonstratsiya yong'oqdan hozir. Yo'g'adan demonstratsiya ekrani. Ben hazır ko'chirib qarayman. Hazır. Ko'chdimi? Ko'chdi. Ko'chaymi? Buna ay endi bizning наступление bo'ldi. Ayye. Mana shulay bizning hozir kimlar aslida ko'ramiz. Shunda qara, mana har kimning o'shasi, kimning bizning dastlari bor, shulay qavishib qaragan. Hozir oqshom vaqtlarida bizning chiqmashag'ina tovush bilan videoni aslida deb tursangiz qayerda bo'laydi. Chunki kerak kira boshlagan so'ng yorib soat ketacak. Kiruga. Ha. Neni sundirmisha просто пока videonigina nenigina sundirib turgaybi. Zoomdan chiqmag'iz endi. Tovushi bilan nima bitirsiz. Asnoviy demonstratsiya sundiramiz hozir. Hozir kanalsiz ishlardan shug'ullanib olacakmiz endi bir 10 minutdan narsin kimlar qabul o'tirga kerak bo'lsa. Yarar Muhammad Hazrat Muhammad Hazrat bizim kırıkay cümlemde şapkoyla hadi. Muhammad Hazrat istesin mi? Bir pakotlu soruyorlar bitmekte. Alfas Hazratim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hazratim sizning bana ismingizni o'zgartsangiz inshaalloh. Nechak? Sizga endi alfaskina kelishmas. Ha. Ayya. Yozib qaradik-da shulay kirdim endi. Isimni so'rag'ach. Anda o'zimiz o'zgartirsak bo'ladi. O'zgartiramiz uni. O'shasiklar. Hazratimizga endi alfaskina kelishmas. Hazratni bizga Birim ne var? Kapatarsa atıyoruz. Kaplardan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Şu altılarda kirgaymi Ildar abi, Ildar Hazrat inşallah. Nusal chiqmag'iz, shu kech qolg'iz. Yara. Zvogin men tushuntirib turaman da aysa. Siz uradag'ina chiqishsizlar. Yo'q, hali bularni sadikdan olib qar darsga shabam. Ha, yarar, alhamdulillah. Darsga ishga kerak inshaalloh. Yarar Muhammad Qo'y, bulay ishlayapsizmi? Bulay ibodat, alhamdulillah. Aha, yara ko'rishgancha. Yara, assalomu alaykum. Ungan kishi uramda da yasay olaydi. Ungan kishi. Hozir endi oqshom yaqinlashamiz. Akşam qadrlanamiz. Eyvah. Olib ko'rg'abdi ba'zilarim. Вот надо. Bizning bütün qizlarda ishlasab qo'yadilar ular. Prezentatsiyalar berib qo'yadi, nasib bo'lmasa tashlaymi? Oysa sizni qardivin bo'pti men.
Assalomu alaykum. Darhadrat, siz bundami? O'zimni kat qo'shilgan. Ha? Hozir. Ko'rinami? Ko'rinami? Ko'rasizmi? Eshitasizmi? Ey, ishdan ko'ram. Ay, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hozir bizning oqshom bilan. Sen Zoomdan chiqmaydi, tovush bilan videoni qasuntirib turayapman. Yarar, yaxshi. Hozir biz oqshomga, sizda oqshom nechada bo'ladi? Va bizda da shitayni ha, inshaalloh.
Bir gap oltaga kadar bitirincisine kadar Allah bir sayı. Yarar şulay kuruştuk bunda Zoom arkalı Zoom işliyor elhamdülillah. Yarar. O demonstratsiya ekranını bitireyim. Hazır söndüreyim de demonstrasyonu ayı. Oldu elhamdülillah. Yara, yaxşı. Assalamu alaikum. Hadi. Hazır neçe minut? 35 mi? 2 minut. Yardım et kaldı.
Ой, тихо, не шумите. Она пойдет. Ой, я смотрю. Seni tanıyındı. Selam çal. Ne otursun? Assalamu alaikum ve rahmetullah. Ve aleyküm esselam. Заходите. Ко мне? Нет, нет к вам. Да? Нет к вам. Мы отдыхаем. Дэвид, Ришат. Ришат, Дэвид. На компьютер? На компьютер? Пока ничего. Настройка. Ай, а что я включил? Айда, приходи. Ya mesela böyle Selam, selam. bana ha Давай. Пока у меня перекусишь. Так вот, где участники, наверное? Все. Söyler ekranı. Ekranı продукт. Что же продукт? Он B4 78.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Еще раз, как я когда отключил. Нет, это мой звук еще так. Теперь вас выключен. Нажмите Alt-A, чтобы выключить. Может, меня выключить? А, никак слышно. Да. Участников сколько? Так. Иллеги yapalım mı? Bir 5 minuttan başlayıp değil Biz ne Kur'an'ı başlarız, наверное. Kim? Рамазан Фадатов курда всегда söz verip bize айтайmış Владимировича. Он демонстрацию включил, и меня тут как бы звук. Она, наверное, планета السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cemaat hazır bir 3 minuttan başlap jiberecekmiz. Ekranda bonaşa turğuz. Bizim plan boyunca bulacak. Başta Kur'an'ı başlap jiberemiz. Narsa delfazlar başlap jiberib bizim konferansiyani Allah'tan nasip etsa. Bizim tertip şolay bulacak endi cemaat anlatatıram. Kişi yıl bitken arada. Anda ekranda var. Agar da endi sizlarga aytilgan so'zlar bor ekan, chiqishsa bitirgach, sana endi yozib qo'ying'iz. Endi so'rab berashingizni. Deysani chat degan yerda bor bunda. Chatdan beriga bo'la. Deysa endi bir ikki so'rovni biz qararmiz. Chiqishsa bitgan narsani chiqish vaqtida beru bizning mumkinchiligi yo'q endi. Chunki u olayga ketsa, butun kishi chiqishsa bitishmayacak. Shunga ko'ra bizning endi maqsad butun kishi chiqish yasasin. Kim bizning ko'z oldida tutulgan chiqishuvchilar. Endi ular chiqishsagach har bir soatdan qisqachagina so'rov beriga bo'ladi. Hozirlab qo'ysiz so'rovlaringizni Alloh taolo nasib etsa. Endi kimning so'rovini biz tinglab bizga javob berib sondan Alloh nasib etsa. Hozir biz endi jinob sakirnab bir ikki minut kutamiz, butun kishini xush qilib bitgani. Chunki boshqa bir joyga anarsan endi qiyinroq bo'ladi. Hozir boshlangancha men sizga ko'rsatib olam chiqish yasovning tartibini. Ondan so'ng boshlab yuboramiz. Demonstratsiya ekran taqobiza. Hozir mana ko'rasiz bizning tartibi deb bo'lacak. Bizim bulaşık açıp jiberamiz qadar. Chiqishsacha narsin men chiqishsacha bu temaning muhimligi to'g'risida Insof Hazrat Musobanov shulay qudovat kuzugidan muhimligi to'g'risida hamda bizning maqsadlar to'g'risida biz qisqacha hamda chiqishchilar bilan e'tibor qarab olamiz, kimlarning tartibda chiqishsacha. Insof Hazratning shu bir boshlagan chiqishini davom etacak. Onlar sonunda bizning kitob alg'ataba alfabet bo'yicha bir kishida endi kimsitmişe bu en haligi kunda gadil. Çünkü endi bizim arada professorlar haliga biz şoqatlaşmıyorlar. Şuna göre endi qolganlarımız bizden bir tegiz. Şuna göre biz endi alfabet boyunca yerine xatını ayırmayız. Çünkü bu bizim de fenli praktik konferensiya. Bu bundan da olay bulu dürüst olmaz. Yerine xatını ayırу. Şuna göre alfabet boyunca yıllar Hazret ziyaret olmayın bulamın da. Ondan sonra Ramazan Hazret İdrisov. Ondan sonra endi Muhammed Hazret Muhammed Oğulcan Başlı imamımızın hamda Oğataba nasıl bölünür fiyalman kızı. Anasın bizim yaratan Unak Faiz Rahman Rail Rafagat ol bizim de imamıdır. Medrese muallimi. Hadi onu tamamladı. Bizim de yaz namazına bölüm tarafımız. Allah lütfen. Bölüm tarafımız. Hazır edeceğiz. Bizim de birgeler. Başka bir tarafımız hazır edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır indi bizning Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisini istab tutup agar da kishilar qo'ydada bo'lsa jinib olar Qur'onni o'qib boshlamasalar bu yo'li xayr bo'lmas degan hadisdan chiqib biz Ramazon hazratga so'z beramiz. Bu majlisimizni bilim olamiz. Qur'on oyatlarimiz أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rabbim bizim şu yıllarımızın bilim alı Çavuş aşağıda tilaşlar. Tırnağı bu toyuşluğa sabırlıklı. Hem bizge bu faydalı bilimler bitireceğiz meclis. Hazır indi biz meclisimizin imam
Hazır sünnürüz başlap jibarıga, birabız indi Elçis Kıdatka. Doğal kandeşin mi? Yana cemaat özleştiremiz. Bismillahirrahmanirrahim. İstileme? İstilah kadar, istilah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Alemlerini yoktan bar ituşe haminde dünya yüzüne tiriklip tirgizip haminde anda barça mahlukatlarını hem de bizlerini nimetlendirip rızıklandırıp ve terbiye kılıp duruşu Allah subhanahu ve hak tegalede etkin barça senelerimiz, barça maqtavlarımız, barça şükranalarımız bu sayıda haminde şu alemde de rahmet etip jiberilmiş Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e de bizden yüreklerimiz türbüzden çıkan salavat şerifeleri bu sayıda haminde şunun sonunda muhterem gayiz kardeşlerim sizlerine İslam'ın körkem selamı bilen selamlar. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın büyük selamı, rahmeti ve bereketi indi barşalarımızga bulsaydı. Muhterem gayiz kardeşlerim, bir şart sizlerine bütünümüzde de kurup bulmasa da işte biz elhamdülillah şu online rejimde sizlerine selamlar. Indi şu konferansiyada katnaşuşlarga indi Allah'tan esenlik minnet tilep, oңuşlar tilep, indi konferansiyasını elhamdülillah başlap jiberебез. Allah Teala hayırlı etsin. Şu konferansiyada her birimizge de Yoklar bitmekten şey. Sizin bilen muhterem cemaat ana şuşunday yaڭa şartlarda indi şuşunday online rejimde sizin bilen konferansiyaya kirdik. Bu indi mana şunday konferensiyaның үтәлүне әлбәттә менә şu pandemiya sebepçi булганdır. У үтәрде әлбәттә elhamdülillah indi көп кенә шикләүләр булуга карамастан без инде elhamdülillah менә şu yolda indi эшләргә өйрәндек. Elhamdülillah бүгенге көндә шушындай зур конференциялар үткәрәбез. Аллаһка шөкер. Инде җыелышлар үткәрәбез. Elhamdülillah. Инде төрле чаралар үткәрәбез, мероприятиялар үткәрәбез дип әйтерлек онлайн режимда. Һәм инде онлайн режимда дәресләр дә барабыз elhamdülillah. Һәм инде шулай ук инде вәгазь насихат та кылабыз. Инде хәтта инде менә Татарстан дине хәзрәте тарафыннан инде онлайн дәресләрдә оештырылып җибәрелде. Бу инде elhamdülillah безнең җөмһүриятебездә Татарстанда гына түгел, Рәсәйдә генә түгел, дөньяның төрле почмагында булган безнең милләттәшләребезгә татар телендә İslam dinimizlerini öğrettiği dersleri birle başladı. Elhamdülillah bu indi menә şuşunday bir zor уңыш дип әйтергә кирәк. Бәрәкәтле булсын, уңышлы булсын. Bu әле башланып кына килә дип әйтергә кирәк. Менә мондый мөмкинлекләр ачылганнан ачыла тора, инде уңайлыклар да ачыла тора, чөнки бүгенге көндә инде бик күп кенә кардәшләр бар буда инде мәдрәсәләрдә, мәчетләргә җырый алмыйлар. Вакытлары исәпле булгангадыр инде күпләрнең. Әйнә менә бу онлайн режимда дәресләр алу инде бик күпләребезгә менә шундый конференциялар тыңлау, башка төрле вәгазь насихаттар тыңлау, дәресләр алу зур мөмкинлекләр бирде. Аллаһка шөкер. Аллаһ рәхмәте булсын инде кардәшләрем бездә менә инде мәчетләребездә дә укытабыз шулай ук менә бүгенге көндә иншаллаһ да Аллаһка шөкер безнең инде онлайн дәресләр халкыбызга бирелә. Инде шушы режимда бүген ислам дине нигезләрен өйрәнә. Аллаһка шөкер. Инде мөхтәрәм гайыз кардәшләрем безнең инде бүгенге шулай бит
Ул инде 19 гасыр азагы һәм 20 гасырда безнең татар галимнәребезнең мирасы. Мирасы әлбәттә инде менә шу мирас безгә безнең галимнәребез тарафыннан калдырылган. Аларның инде бүгенге күп кенә әсәрләре, иҗатлары, эшләре инде безләргә кайтарылды. Безнең өстәлләребез дә бар, әлхәмдүлилләһ. Дин кардәшләребезгә мөмкинлекләр дә бирелде һәм инде бүгенге көндә аларның иҗатларын инде әйтергә кирәк, эшләрен, мирасларын инде без мәдрәсәләрдә дә өйрәнәбез, Аллаһка шөкер. Ни белән бу чор безнең өчен әһәмиятле. Ул да булса бу чор татарларда милли һәм рухи бик зур үсеш алган чор дип атала. Бу чорларда инде безнең бик күп кенә галимнәребез бар. Аларны беренчесен искә алып та үтсәк, аның башында әлбәттә инде Шәһәбетдин Мәрҗани тора, Курсавилар, Әхмәд Хади Максудилар, Хади Атласилар, Алимҗан Барудилар, Илсаттин бин Фәхретдиннәр, Исмәгыйль Гаспаралы, Муса Бигиев кебек әнә шундый бик күп безнең галимнәребез. Әлбәттә инде аларның мирасын өйрәнү, аларның иҗатларын өйрәнү безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә инде Аллаһ тапшырып инде менә шушы конференцияны шушы темага багышладык. Инде барыбыз өчен дә файдалы булсын, безнең бигрәк тә динебез өчен, өммәтебез өчен, милләтебез өчен файдалы булсын һәрберебезгә дә иншаллаһ. Инде шушы конференцияга әлбәттә яңадан да әйтәм, уңышлар теләп, Аллаһка тапшырып инде без хәер чыгыш ясаучыларны сезнең белән тыңларбыз. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз. Хәзер инде без дәвам итәбез. Хәзер мин кыскача аңлатып китәм инде максатын һәм мөһимлеген. Шәхсәтнең фикерен дәвам итеп. Вакытта получается принимать не может, да? Хәзер мин кыскача. Бу конференциянең максатын карап китәбез. Экраннарыгыздан чыгарыла. Бүтән конференциядә без тырышабыз инде күрсәтмә материалларда булуын. Bir yolu ekranda görürgə mümkün çıxış üçün həm ekranda görürgə mümkün prezentasiya formasında. Biz яңа usullarını öyrənəbiz. Onlar көп жерде kullanıla. Bizning maqsad siz көрәсез инде Bulgar İslam Akademiyasында bizning көптән түгел ачылган һәм Россия Ислам институты шулай да 20 еллап кына эшләле укучыларга һәм аны тәмамлау чыгышларының мәчет имамнарының ислам дине буенча фәнни эзләнү эшләргә тарту. Чөнки билим алгач, әгәр дә билим алуны кеше туктаса, bilim кимү ягына да барырга мөмкин. Шуңа күрә һәр вакыт билим алган кешеләр шундый зур укуларын бетергәннәр икән, алар инде ниндидер конференцияларда катнашырга, ниндидер эшләр алып барырга тиешләр. Шуңа без инде беренче максаты шәһәребездә кем бар, шуларның теләкләре бар, чыгышларга, ниндидер эшләр бар, әйтәселәр бар икән, алар өчен шундый платформа мөмкинчелек халык алдында үзләренең билимнәрен халыкка җиткерү, ниндидер сорауларны күтәреп чыгу. Fikir alışu bir-birimiz bilen. İkinci maksat indi tuğan tatar din galimleri mirasına hürmet. Çünkü bu bir miras, kaysı kışan hali bilmeyeceğinde miras var iken kimler için ol birinci tapır aşış bula. Endi kim bile ona hürmet kusatı gerek. Çünkü ul galimler uz vakitte bir kıyın vakitte yaşayanlar misal için Mirza Fakir'tin bütünde ul 36. yılga kadar bütün meclisler yapılganda da hemen yazıp oturgan bütün özünün indi tecrübesin yokka çıkmasın deyip üstölge bolsa da yazıp oturgan üstöl yaşıgına dep etegende. Şuna göre anın miraсын bizge bu turmuşta kullanуу, ona hürmet hem kalgan tatar galimlerine hürmet yüzünden kelip çıga. Hem tağın maksat bizning meşgani kurslarında okutuşlarını, hem anda okuşlarını ündöv koyda Bulgar İslam Akademiyasına kirirge, hem Россия İslam İnstitutuna, üniversitesine kirirge. Çünkü anda da kira okuşular bizning shunday sistemalarga tesh biz meşyandan har vaqt kimlardir jibariga tesh yuqarroq. Shu vaqtda bizning endi galimlarimiz Rza Fakriddin, Musa Bigiyev, Şəxabuddin Marjani gibi galimlar baroqqa kelsin üçün bizga kerak meşitdə shunday səlatli kişilərini, tiləklər olan kişilərini tabırğa, hem onlarını olğa tabi etərgə, fayda etərgə endi Bulgar İslam Akademiyası hem Россия İslam Üniversitesi. Bizning bu gündə Tatarstandağına da bir yukarı bilimler alırga mümkün din bilimler. Şu an kullanırga gerek. Əliga mümkünçülük bar çağında. Hem de dördüncü yıl ayında din ülkəsində yana zamanca sularını kullanırga İranı. Biz kıyınarak bolsa da barı bir de bir neçə
Кыйынлыкларга карамыйча видеоконференция үткәрергә өйрәнергә кирәк. Чөнки пандемия бетсә дә, без мисал өчен һәр көн Америкага бара алмыйбыз. Видеоконференцияларны үткәрергә була, мөмкин тора бара, дөнья күләм үткәрергә, катнашырга була. Безгә өйрәнергә кирәк, анда катнашырга, видеоматериаллар күрсәтергә, чыгыш ясарга өйрәнергә кирәк. Чөнки ул бу суларны ташырга тиеш түгел. Хәзер инде мин демонстрация сүндереп торам. Кемтәңчләрне кабул итеп булмый. Мин сүз белән генә аңлатып китәм. Хәзер мөһимлеген ни өчен без бу теманы алдык видеоконференцияга? Бер яктан безнең хәзер татар теленә хөрмәт һәм кызыксыну арттыру. Без инде тырышабыз, менә бу видеоконференцияне күп җирдә үтә урыс телендә, ә без инде кыен булса да үткәрәбез татар телендә. Чөнки күбебезнең эшләр язылган урыс телендә. Аны тәрҗемә итәргә кирәк, мәшәкате күп. Ләкин үзебезнең туган телне хөрмәт үзеннән без чыгышларны ясыйбыз татар телендә һәм татар галимнәренең дини татар дин өлкәсендә яшәгән татар галимнәренең мирасына нигезләнеп бу икеләтә хөрмәт килеп чыга телнең үзенә һәм бу телдә иҗат иткән, бу телдә инде үзләренең әсәрләрен язган һәм шул телне кулланып яшәгән татар галимнәренең, дини галимнәренең мирасын бүген без тема итеп карыйбыз. Һәм ул бик зур тема. Менә без әйтергә кирәк, менә безнең үзебезнең мирасыбызның күп вакытта кадерен без белмибез. Бу мирас белән шөгыльләнәләр, Германия галимнәре дә шөгыльләнә, Америкада галимнәре дә, алар нәрсә татар дин галимнәренең мирасын үзләренең фәнни эшләренә тема итеп алалар һәм алар профессор дәрәҗәләренә күтәреләләр. Чөнки бу бик кызык тема һәм бу галимнәр безнең Шәһавәтүл Мәрҗани китаплары буенча гарәп илләрендә дә белем алалар. Муса Бигиев ул танылган авторитет. Муса Бигиевнең бараның менә үземчә ясаганда аерым әйтермен. Аның бүгенге көнгә кадәр дә шигырьләргә мисал өчен чыга сораулары дигән китап. Һәм шигырьләр аңарга һәр чыккан саен җавап, хәзерге көнгә кадәр җавап бастырып чыгалар. Ул инде шундый дәрәҗәдә галим һәм күп дип инде шактый гына галимнәрнең иҗазында менә бу цепочкасында, чылбырында, белем алу чылбырында барып анда кысылган дип әйтергә кирәк инде Муса Бигиев. Каяндыр килеп беләккән. Чөнки ул инде гарәп илләрендә дә булган, гарәп белем алган һәм белем тарату юлында эшләгән һәм зур галим булу сәбәпле, булып сәбәпле, ул танылган галим. Шулай Риза Фәхретдиннең менә Шура журналын укыганнар, Европада укыганнар, Төркиядә укыганнар, Египетта укыганнар, Америкада укыганнар. Чөнки менә бу чор нинди булган? Менә бу чорда бик сәләтле кешеләр барлыкка килгәннәр һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән алар үзләренә юл тапканнар. Нинди соң бу чор? Кыскача гына бу чорның әйтеп китәсе килә. Ни өчен бу вакытта галимнәр шундый зур дәрәҗәгә ирешкән? Аның сәбәбе кыскача гына әйтеп китәм, 1-2 минут эчендә үзе бүгенге чорга да ул туры килә, шуның белән чагыштырып карарга кирәк. Үз заманында ислам иң артта калган халыкны иң зур дәрәҗәгә күтәргән һәм Аллаһ Тәгалә җибәргән исламны, бу кавымнарны, исламны кабул иткән кавымнарны дөньяда иң зур дәрәҗәгә күтәргән һәм ул кавымнар күтәрелгәннәр дә. Беренче исламның гасырлары, алтын гасыр, ул вакытта бөтен дөньяда мөселманнар иң алдынгы кавым булган. Ләкин тора-бара урта гасырларда шундый фикерләр барлыкка килгән, инде застой дип әйтергә кирәк инде, тукталган үсеш, тукталган, ничектер тукталган, өмет үзелгән кебек килеп чыга. Һәм инде урта гасырларда бездә дә һәм Көнбатышта да шундый хәл булган. Менә инде 18-нче гасыр, 19-нчы гасырларда, бигрәк тә 20-нче гасыр барысында Көнбатышта прогресс бик каты алга киткән. Анда инде паровод, тимер юллар, самолетлар барып килгән, пароходлар барып килгән, кораллары Көнбатышта бик каты алга киткән. Мөселманнар ул фонда бик артта калган гарык кебек килеп чыга. Һәм күп кенә мөселманнар уйлый башлаганнар. Әллә безнең динебез дөрес түгелме дип. Диндә сәбәп эзли башлаганнар. Һәм атеизмда киң тарала башлаган татар халкында да. Менә бу татар безнең мирасы, татар галимнәре үстенә алганнар нинди юк. Муса Бигиев исламга реформа кирәк түгел дигән. Үзенең реформатив әйтәсе дә исламга реформа кирәк түгел дигән. Ул үзенә әйтмәгән реформатор. Ул әйткән безнең башларыбызны дуаларга кирәк ислам белән. Ул әйткән исламда дөньяда аны дөрес дип куллана гына белергә кирәк дигән. Һәм ул үзенең гомерен шуңа багышлаган. Шундый идеялар, шундый бөтен дөньяга ошаган, кайда гына барса да аны патшалар, министрлар кабул итә торган булган. Һәм Муса Бигиев үлгәч тә аны Египетта
инде короллар күмә торган шундай күмгәннәр зиярәткә. Бу инде күрсәтә ислам дине татар халкын, татар галимнәрен никадәр зур дәрәҗәгә күтәргәнен. Алар гомум татар арасында гына түгел, алар гомумән мөселманнар дөньясында да инде танылган галимнәр булганнар. Бу чор инде булган, үзгәрешләр чоры. Чөнки менә бүген дә тирә-якта тормыш бик каты үзгәрә. Һәм бу үзгәрү вакытында сораулар килеп туа. Һәм бер мин сезгә сатырга китерәсе килә, шигырьләрне без яратмыйлар, ләкин мин алгатып әйтермен, Муса Биги мисалында алар да мөселман. Аларны да белергә кирәк, ничек шундый юлда бар. Һәм аларның Хатами дигән бар ул президент та булган, һәм ул дини яктан да алга киткән кеше. Аның бер цитатасы. Ул әйткән, ул инде әйткән Коранның дәрәҗәсен әйткән, шулай ук. Һәм ул әйткән бер бик мөһим сүз. Әгәр дә цивилизация, ниндидер цивилизация заман куйган сорауларга җавап бирә алмый икән, бу цивилизация юкка чыгачак дигән. Шуңа күрә бу бик мөһим. Менә бу татар галимнәре 20 гасыр арасында бигрәк тә көнбатыш белән мөселманнар арасында аерма бик зурга әйләнә башласалар да, алар исламнан баш тартмаганнар. Муса Биги әйткән иң куркынычы тәклид нинди неотаклид дигән. Карамыйча, берсе карамыйча көнбатышка табыну. Аларда дөресеп дип инде. Ул һәм калган галимнәр фақат Коранга һәм Сүннәткә нигезләнеп кенә эзләгәннәр чыгу юлларын. Һәм алар эзләгән сорауларга җавапларны бүген менә шул безнең чыгышларыбызда шул сораулар күтәрелер дип ышанам, һәм аларның шул сорауларга җаваплары. Чөнки әгәр дә без заман куйган сорауларга җавап таба алмыйбыз исламнан, бүтән кавымнар безгә ул сорауларга җаваплар без бүген үк эзләргә тиеш. Һәм галимнәрнең шуңа күрә без инде алабыз мисал өчен 20 гасыр башындагы галимнәр татар галимнәрен, чөнки алар безнең өчен мисал, үрнәк. Ничек итеп заман куйган сорауларга җавап бирү. Шуңа күрә инде без акрынлап күчәбез. Мин әйткән шул сорауларны татар дини галимнәре ничек итеп хәл иткәннәр, аларның ысулларын карарга, аларның сораулар куйганнар, ничек аларга җавап биргәннәр Коранга һәм Сүннәткә. Без карыйбыз галимнәрне исламнан чыкмый торган. Исламнан чыккан галимнәр безне кызыксындырмый. Шуңа күрә инде без хәзер дәвам итеп сүзне бирәбез. Безнең Ихлас мәчетенең имам хатибы һәм инде мөхтәсибәтнең дәгъват бүлеге җитәкчесе һәм ул шул рольдә дә чыгыш ясар. Һәм инде икенче чыгышы булганның бүз бүленеп тормыйча чыгышы тема буенча чыгышы булачак. Аның инде ул Болгар академиясының магистранты ролендә булачак галим һәм бүгенге көндә дә инде гыйлем алу юлында һәм фән юлында хезмәт итүче безнең инде шундый күренекле әйтик инде безнең бирәм сүзне имамыбызга шәһәребезнең. Инсаф хәзрәт, әйтегез бисмилlah. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala khayri khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hürmetli Elfes Hazret, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hürmetli İldar Hazret, hem katnaşmışlar. Baragızga da Allah Subhanahu ve Teala kursetken in kurkem selam bilen selamlayayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. İşitilem deyip ümit itaminde bit inşallah. Elhamdülillah. İşte mesela 5 minut çıkış muhtesibet isminden de 10 minut bizim reglement şunday. İnşallah Allah Teala razı olsun. İnşallah da Allah Subhanahu ve Teala davet meselesinde bizge itibarımızga da hürmetli aziz mümin Müslüman kardeşler. Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Allah yoluna hikmet bilen ve hayırlı ve gaz bilen indegiz deyip eyte. Hemşinden de Allah Subhanahu ve Teala siyikli Resulümüz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam turunda eyte. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Şin barlıkta siznin eşin Peygamber Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam da en hayırlı örnek idi deyip eyte. Hem hürmetli aziz tuganlar, elbette bizning aramızda Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ol indi yok deyip eytik, yani təni bilen. Amma da lakin anın kaldırgan mirası, anın kaldırgan gıylimi hem ol özünden sin miras kaldırdı. Nasliyetstvo deybiz, miras. Mena şu mirasının varisları, yani kim mena şu mirastan özüne iliş ala, ol da bulsa seyikli Resulümüz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam eytip kaldırdı. Şin barlıkta peygamberler
miras ittirip kaldırmıyorlar altın da hem kümüş de abaratik kaldıralar gıylım. Hem şuşa gıylimni miras itip alışılar oluşun barlıkta ulemeler yani galimler dip eyte Sikli Resulübüz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Hem hürmetli aziz tuganlar buna bizning Hazretimiz İmam Muhtesibiz Elfas Hazret aytib ketgancha ham Ildar Hazret aytib ketgancha bizning galimlarimiz alar mana şuşa mirasni haqiqiy derecede algan kişiler. Ulug özlerinin yani Tatar halkına gına tugul umumen dünya kulem İslam dinine, mağrifetine, ilmine özünün ilişin kirtkenler. Hem elbette bugünkü bizning günümüzde biz şuşu galimlerimizin, büyük galimlerimizin Elfas Hazret zikir etken galim mirası bilen, onların yazıp kaldırgan kitapları bilen, onların eğitip kaldırgan cagazları bilen inşallah biz de bugün şularını kullanıp Allah yoluna indep, Allah yoluna davat kılıp, Allah Teala yoluna şakırıp, hürmetli aziz tuganlar bizge şitten koyadır nersedir izlerge gerek tugul, bütün eybir özümüzde var, bütün galimlerimiz bizning problemalarını alar köpke yakşırak bilgen, şit il galimlerine karaganda, mana ilikten özümüzning Abu Hanife mazhabı bilen ve Abu Mansur el-Maturidi aqidası bilen alar hüküm itip, alar bizge şuşu yolunu ko'rsatib, bizning istibizde indi şuşu yolunu, yani şuşu yolga layıklı bulup, şuşu yolunu kabul etip, şuşu yolunu devam etu bizning istibizde tib buruş bulup turadır deb bilamin, inanamin ve ışanamin. Hem indi inşallah ushbu konferensiyalarning da, ushbu ilim meclislerinin de yani neticesi bereketi şul bulur. Biz de inşallah şuşu cevaplıkını anlap, her birimiz Allah yolunda inşallah tırışıp Allah yoluna indiyeşek biz özümüzün büyük galimlerimizin yani mirasına nigizlenip inşallah. Hazır indi riksat etseniz men Riza Fakhriddin Hazretinin yani şunday anın indi aytib ketgancha anın turmushi, anın kaldırgan işi, kaldırgan mirası, ana indi bir video konferensiyadagina aytib bitirib bo'lmas, 10 minut reglamentdagina anın turunda silab bitirib bo'lmas, amma bir mühim bo'lgan ham bizning zamonada aktual bo'lgan shundan da bir meselede shig'ish yasarga tirishirman inşallah. Ruxsat etsangiz endi men uni o'qirman. Allah bersa bular endi yoddan silab bo'lmas. İnşallah ham endi ihtibar bilan shuni tinglab, ham endi o'zimizga eng avval o'zimiz uchun vagazlanib, shuning bilan amal qilib inşallah. Ul da bo'lsa bu endi qisqacha ishning ismi terbiye işinin neticeliligin ko'taruvda Riza Fakhriddin mirasının rolü. Riza Fakhriddin Hazretleri ol da bulsa 1921 yıldan alıp 36 yılga kadar müftimiz bulup turgan, Rusya müfti bulup turgan, hem indi anın şundan da terbiye işinde deysin mi, başka gamelde deysin mi, başka mecelde deysin mi, anın elbette yazıp kalgan mirası, yazıp kalgan ilimleri şaktı. Riksat etiniz inşallah şuluşu daklatını okup getirge Allah berse. Bismillahirrahmanirrahim. Terbiye işinin neticeligin ko'taruvda Riza Fakhriddin mirasının rolü. Rizaddin bini Fakhriddin'nin icatı boy ham ko'p qirli. Tatar dünyasına gına tugul, bütün Müslüman dünyasına ol ensiklopedik galim olarak bilgili. Ana sütü bilen ok, ana kızıksınuşanlık, dünyanı tanu, anlav ham kabul etu şul kadar kişili birilgen. Alga taba ol tabigat birgen 50 selatin anlı ravuşta üstüre bargan. Her yana ko'rinishga öz anı bilen barıp, jiterge kerakligin bola şaktan ok düşüngen. Şulay bulmasa bir ok kişiga, magrivatçı da, pedagog da, yazuvchi da, jurnalist da, redaktor, bibliograf, edebiyatçı, şarık bilgiçi, qozi, teolog, tarixchi, imam, psixolog, arxivarius, filosof, diplomat, müfti bulu mümkün bulur idimi? Rizaddin bini Fakhriddin mağrifat yolunda birinci planga goyle terbiyesini koya. Anın fikrince terbiyenin başı goyle. Ata bilen bala birinci ata bilen ana birinci terbiyeçiler. İslamda, cemiyette hatın kızның, ananın rolü yukarı derecede bulurga tiyişliginde galim bik yiş assızıklap ko'rsatadi. Rossiya Müslümanları arasında Rizaddin Fakhriddin'in terbiye ülkesine koragan hizmetleri keng yoqlov tapa. 1898 yıldan alıp 1916 yıllar aralığında terbiyeli ana, terbiyeli bala, goyle, hatın kız meselelerin şeriat kanunlarına negizlenip anlatkan terbiyeli hatın hizmetleri Kazan,
Ufa, Оренбург şehirlerinde kat neşir itileler. Ahlak gıylimi serisinden balalar, kız balalar, ilkenler için yazılgan nasihat, izgilik hem yavuzluk, gigiyena milletinin nıklığı gaylede buluğuna basım yasalgan edebi təqlim, şakirtlik edebi gibi hizmetleri bugün de özlerinin aktualliğini yugaltmılar. Çünkü alar milletinin kişin, kuvvetin, dini saflığın, gaylanıklığın, ahlak, edep, psixologiya, iktisat, yıla, gırıf gadet yaktılığında aşıp bireler. Bu yılgı gayle yılında Rizadin Fahreddin'in gayle terbiyesine karagan hizmetleri tağı da aktual tis ala. Çünkü galimnin alda tilge alıngan hizmetleri gayle kısalarında malaylarını gayle tutkası bulurday yigit, itagatli ata, kızları gayle digen kişkine devletinin saflığın saklavışı terbiyeli ana, ata analarını yüz aklığı bulurday balılar terbiyelerge, seletli ılıklar hem büyükler itip kürürge iretüşe elifba kitapları. Bir gasır ilik yazılgan bulsalar da, bugünkege kadar birgine pedagog, galim, yazuşının da Rizadin Fahreddin'ga jite alganları bulmadı. Terbiyeli Hatın kitabının birinci bitine her bir ide ve her bir hatın kulunda bu kitaptan bir denesi bulurga tiyişli deyip yukka gına eğitmegendir büyük galimimiz. Ana sütü bilen kirmegen, tana sütü bilen kirmezdi halık mekali. Demek bütün hikmet, bəxit səgadətinin tavfikinin başı hatın kızda, büyük anada. Bu fikrini galim yazgan barlıq hizmetlerinde de assızıqlı. Analarının hizmetleri yazıp, til bilen silep beyan kılırlık tügüldür. Alma, eflisun limon ağaçların korap üstürgen, bakşaşılarını maktagan kibik, yakşı balalar üstürgen, jitiştirgen analarını da her kim maktıdır deyip yaza ol özünün terbiyeli ana hizmetinde. Eyye, ana bulu zor bəxitkine tügül, ul hatın kızga zor buruşlarda yıklay. Galim analarını iki türge bule, terbiyeli anaga hem terbiyesiz anaga. Onlarının her ikisinde sıfatlar bire. Terbiyeli analar balaların özleri terbiyelerler. Mümkün kadar ikinci kişiye tapşırmazlar. Çünkü balalarını öz anası kadar hiç kim terbiyeli almaz. Şulay yok, 5 yaş bulmasdan ilik şefkatli atalar da analar kadar bula almazlar. Demek, bala terbiyelev meselesinde bir kimde ananı alıştıra almay. Hatta tuğan atası da kükrek balasına gına tügül, azrak zurragına da terbiyenin tiyişlisin biri almaz. Elbette, bu terbiye verirge tilemevden tügül. Ata bilen ananı balaga karata tabigat şulay iti formulaştırgan, şulay Allah Teala yaratkan. Terbiyeli analar, oluklar aldında işlerge yaramagan işlerini, balalar aldında işlemezler, vasilerge yaramagan sözlerini silemezler, bundan bik saklanırlar. Terbiyeli analar özlerinin yeri, tırı, kıylanışları bilen balalarını her kayşan küçürgüç ve örnek bulup dururlar deyip eytip kaldıra. Kürgenibizçe, bik küpler bugünkü günde vakt nerse deyip karagan eybirlerge galim zor məgne sala idi. Bala terbiyelevdeki ahamiyetini aşıp bire idi. Gayladagi ir-xotin münasabati, ata-ana derecesi turunda da kaygırta idi ol. Terbiyeli analar balalarga atalarının en hürmetli kişi itip körsetüleri, ataları ne kadar yuvaş bulsalar da en zor, en ılık ve en gayretli kişi itip tanıtırlar, deyir Rizadin bin Fahreddin Hazretleri. Şul rəvişli gaylede ata bilen ana arasında nindi münasabet bulurga tiyişligine basım yasayı. Çünkü irler, gaylenin jitekçileri bulgan halde, hatınlar, jitekçinin idara etüünde bulgan gaylenin nigiz tirekleri ve eynin idara etüşüleri bulurlar deyip eytip kaldıra imamımız. Bugün küpkine gayleler okutu işin gine tügül terbiye meselelerinde türlü mektepten dış uyuşmalarga avdarırga tırışalar. Balaların terbiyele birini de kimdendir kiteler. Gündelik tırmışta kirekli günetmelerini de şit kişilerden ümit ite başladılar. Riza Fahreddin ise terbiyeli analar boş vakitlarına korap, kız balalarına dünya kötü, ey terbiyelev turunda az ders verirler. Kişileri yeterlik kadar ey hizmetlerin işletirler. Şulay aşarga, işerge, hazırlav kebek tiriklik sebeplerin bildirirler. Kızlarının işlerin yaşlarına korap, gelecek nefselerini jaylap anlatırlar deyip yaza imamımız.
Әйе, тәрбия зур сабырлык, түземлек сырый. Бала тәрбиясез икән, димәк, моның асылын гаиләдән, ата-анадан эзләргә кирәк. Бозык ва тәрбиясез аналарның балалары күп вакытта усал ва тәрбиясез булырлар. Бик бай булган өйләрдә тәрбияле аналар булмаганга күрә, ул бик ярлы факир күренер, дип әйтеп калдыра имамыбыз Ризаддин бин Фахриддин хәзрәтләре. Тагын насихат хезмәтенең иң ир һәм кыз балалар өчен аерым язылуы да ике җенестән булган балаларны тәрбияләүдәге аерымлыкларның барлыгына ишара. Йөз, авыз, борын әдәпләре артык күзгә чалынмый торган, әмма шактый әһәмиятле яклары белән бер-берсеннән аерылып торырлар. Тагын шунысына да игътибар итәргә кирәк, галим кеше җанын аңлый торган, тирән гыйлемле психолог та була. Авыр хәлләрдән чыгу юлында күрсәтә белә. Начар дустан тәртип белән генә аерылу, кешенең начар гадәтенә карап үзеңә гыйбрәт алырга кирәклеге хакында кат-кат искәртә. Кайбер вакытта акробат кебек битләрен ва кулларын буяган хатыннар күрсәгез, һәр никадәр кызыклы ва көлке булсалар да сабыр итегез. Килмәгез, бәлки тәрбиясезлекләренә ашыныгыз, кайгыртыгыз дип әйтә Ризаддин Фахриддин. Һәм шуннан да киләчәккә караган кеби Ризаддин Фахриддин менә ничә ел, бер гасыр элек ошбу сүзләрен язып калдырган булса да, безнең заманага юнәлгән сүзләр. Бу барсы да Ризаддин Фахриддин бөтен булмышын, балаларны тәрбияләүгә багышланган энциклопедик белемле татар галиме икәнен күрсәтә. Әлбәттә, гыйлем, дини-иҗтимагый, мәгариф һәм мәгърифәт өлкәсендә ул кайбер ялгышлардан да азат түгел. Әмма ялгышлар бер эштә эшләмәгән кешедә генә булмый. Шунысына басым ясарга кирәк. Ризаддин Фахриддин хезмәтенең бөтен өлкәләрендә, барлык баскыч тармакларында да тәгълим ва галим мәгърифәтче һәм халык педагогикасы тарафдары булып калды. Бүгенге яшьләребезнең балаларын тәрбияләргә дә, тәрбияле ата һәм ана булырга да бөтен мөмкинчелекләребез бар. Аларга шул өлкәдә белем һәм тәҗрибә генә җитешеп бетмей. Димәк, буыннан буынга килгән бишек җырларыбыз белән янәшә, Риза Фахриддин хәзрәтенең язып калдырган әлеге киңәшләрен дә тотып, әби бабай, әти әни, ул кыз, кияү килен бер чылбыр булып тәрбия итсәк, чынбарлыкта нәтиҗәсе булмый калмас. Игътибарыгыз өчен барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең исе чиксез рәхмәтләре булсын иншаллаһ. Һәм инде ошбу Риза Фахриддин хәзрәтебезнең безгә юнәлдергән, гел актуаль булган менә шушы насихатларын без дә үзебезнең тормышыбызда кулланырга дип иншаллаһ инанып ва ышанып калабыз. Аллаһ Тәгалә тәүфик ярдәмнәрен насип кылсын иншаллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһтан рәхмәте olsun, İsa Hazret. Бик файдалы белемнәр безгә бирдегез. Искә сораулар кемнең бар? Бер сорау бирергә була, һәр чыгыш ясаучыга микрофонны кабызырга һәм сорау бирергә була. Чөнки сорау чыгыш ясаганнарда барлыкка килергә тиеш. Барлыкка килмәгән икән инде, аны соңрак бирергә була. Язмар рәвештә чаттан язагыз була. Шу хәзрәткә шундый сорау булган иде инде. Әлегә сорау булмаса, сораулар күренми, ахырсы хәзер дәвам итәбез. Аллаһ рәхмәте белән. Хәзер инде без алфавит буенча барганда, минем фамилия Зияров булгач, мин дә монда чыгыш ясау арасында беренче килеп чыга минем. Һәм сезгә хәзер җибәрәм демонстрация экраны. Күрдем. Хәзер bir sekund. Демонстрация экраны. Хәзер. Күрдем. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Минем тема бу инде безнең Риода магистратурада үткән тема. Менә бу галимнәре караган билгеле бер сорау. Шул сорауларның иң мөһимнәре
Musa Бегиев әйткән үз вакытында хатын-кызларның мәсьәләсе, хатын-кызларның хукуклары турындагы мәсьәлә ислам динендә мөһим мәсьәләләрнең берсе дип әйткән Musa Бегиев. Мирза Фәхретдин дә шулай düşünгән. Шуңа күрә бу ике галимнең фикерләрен шушы бер билгеле мәсьәлә, хатын-кызлар мәсьәләсе буенча кыскача гына карап китәбез. Аларның бүтән сораулар буенча, мәсьәләләр буенча да фикерләре бик күп, ләкин алар икесе дә сунаганнар бу сорауны иң мөһим дип. Чөнки ни өчен бу сорау ислам динендә генә мөһим түгел, ул гомумән бүтән диннәрдә дә, бүтән дөньяда һәр заманда мондый гына фикер дөрес түгел, исламда проблем бар икән, хатын-кызлар мәсьәләсе буенча бүтән дөньяда юк. Шуңа күрә ул әйтергә кирәк, ул бар бүтән дөньяда, ләкин без карарга тиеш үзебездә. Һәм бу сорау мәсьәләне чишүдән тора безнең киләчәк буыннарның инде булу. Чөнки хатын-кызның хукуклары, хатын-кызның үзенең ничек бу безнең җәмгыятьтә үзен хис итә, шуңардан тора нинди яңа буын тәрбияләүчәге. Бу сорау актуаль бүтән дөньяда, исламда һәм ул актуаль булган 19 гасыр ахыры һәм 20 гасыр башында һәм бигрәк тә актуаль мин әйтеп киттем инде Musa Бегиев һәм Мирза Фәхретдин хезмәтләре мисалында. Чөнки бу ике галим бу сорауны бик мөһим икәнен аңлаганнар һәм алар инде иҗтиһад кирәк кылганнар, үзләренчә бүтән белгән белемнәрен кулланып, бүтән тырышлыкларын куеп бу мәсьәләне чишергә, бу мәсьәлә буенча безнең милләтебезнең күтәрерлек чыгуларын күрсәтергә тырышканнар. Һәм бу көндә дә бу мәсьәлә бик актуаль. Чөнки безнең булды советлар чоры, ул вакытта дин безнең югалып торды, булды сугыш вакыты, сугыш вакытында иратлар кырылып бетте һәм күп вакытта хатын-кызлар ират функцияларын үти башладылар җәмгыятьтә. Бөтенесе безнең буталып бетте дип әйтергә кирәк һәм бу көндә тәртипкә китерергә кирәк һәм дингә туры китереп, хатын-кыз белән иратларның рольләрен дингә туры китереп инде икесен кыскача гына карап китсәк, монда инде тулысынча сөйләргә безнең вакыт юк. Кыскача әйткәндә, кем соң Musa Бегиев? Ул иң зур галимнәрнең берсе. 8 кайда гына белем алган. Алар икесе ике төрле, икесе ике планетадан килгән кебек кешеләр. Musa Бегиев кайда гына белем алмаган. Күрәсең, ул Бухарада укыган, Әл-Асқар университетында, Суриядә, Диабанд, ул Индиядә, шундый зур исламның белем ала торган үзәге. Хиҗаз инде ул Мәккә, Мәдинәдә алган. Һәм анда төрле яктан белемнәр алган. Ул дини белемнәрдә алган һәм дөньяви математиканы әйбәт белгән, философияларны әйбәт белгән. Чөнки безнең күп вакытта философларны критиковайталар, ә нәрсә ул философия, аларны белмиләр күп вакытта. Ул философияда белгән, математикада белгән, шул яктан дин белемнәрдә бик көчле булган. Һәм бик зур монда мисал безнең өчен Коръән хафиз булган. Һәм ни өчен харакат чыгыш ясаган? Коръән хафиз булу сәбәпле ул безнең үзен санаган җаваплы. Һәр сорау буенча Коръән нәрсә әйтә, һәр сорау буенча. Шуңа күрә ул инде Коръән хафиз буларак һәр темага чыгыш ясатырган булган. Гарәп, фарси төрләрен төгәл рәвештә белгән, камил рәвештә белгән. Һәм инде бу безнең зур галим, аны кайчагында бик җиңел карарлар, аңа турында авыр сүзләр әйтәләр, ләкин авыр сүз әйтү бик ул гаделсезлек. Чөнки Musa Бегиев кебек ислам дин әһле сунна вал җәмәганы яклау юлында бүтән куәтле галимнәрне сезләр таба аласызмы, юкмы? Чөнки ул иң белемле галимнәрнең берсе һәм ул бүтән диннәр каршысында һәм бүтән шундый төрле төркемнәр алдында әһле сунна вал җәмәганы Коръәнгә һәм сөннәткә нигезләнеп яклый ала торган, аска куелган кыю кеше. Фәхретдиннең аның инде без беләбез нинди зур дәрәҗәсе. Ул бик зур тормыш тәҗрибәсенә ия кеше. Ул казый булып эшләгән күп еллар һәм МВДС ул инде муфтият дип әйтегән кыскача гына. Эшләрен алып баручы кеше булган. Һәм инде иң аның зур шундый эше Шура журналының мөхәррире булып эшләгән. Шура журналы ул инде үз вакытында булган мөселманнарның бүтән проблемалары турында фикер алыша торган үзәге булган. Һәм инде иң кыен чорда менә хәзрәтләр әйтеп киттеләр, ул иң кыен чорда мөфти булып эшләгән. Беркем дә мөфти булып эшләсе килмәгән вакытта. Аларның каршында уртак, минем максат охшаш һәм уртак һәм аерылышларны күрсәтергә һәм шуның белән кыскача гына безнең чыгышым тәмам булыр инде Аллаһның рәхмәте белән. Коръән һәм сөннәткә нигезләнеп кенә алар фикер йөртәләр һәм тәкъдим ителәләр шундый чишелешләрнең мисалларын. Ислам кысаларынан чыгарга ярамый икәнен бик яхшы аңлыйлар. Бик мөһим монда алар икесе дә саныйлар иҗтиһад кулланмыйча бүгенге заман куйган сорауларга җавап биреп булмый дигән аларның илә.
Хамалар инде тәкъдим ителәр чишелешне заман таләпләрен искә алып, бурынгы заманны искә алып түгел, бүген нинди таләпләр бар, нинди сорау бар килә, аларны кашмыйлар алардан, аларга Коръанга һәм Сөннәткә нигезләнеп җавап эзлиләр. Бүтән тырышлыкларын, бүтән биләрләрне кулланып. Хамалар инде икесе мисал итеп китерләр мөселманнарның беренче буыннарын. Алар ничек izlәгәннәр куелган сорауларга җавапны. Һәм икесе дә күргәннәр инде хатын-кыз соравын мәсьәләсен чишүне, хатын-кызларга белем бирү һәм тәрбия нигезендә. Аермалары Муса Бигиев чишү юлларын хатын-кыз мәсьәләсен күрә, гомумән җәмгыятьне үзгәртү, законнарны дөрес язу, җәмгыятьне үзгәртү. Шул якта күрә. Ул бик оста булган законнар буенча, ул инде азбука исламның конституциясын язган кеше үз вакытында. Ул бик грамотный, шундый кеше булган, законнар яза белә торган. Һәм ул күбрәк инде галим кебек фикер йөртә һәм чыгыш ясый. Шуңа күрә аның китапларын укыганда сак булырга кирәк. Ул үзе диннән чыгып китми, ләкин аның китапларын укыган кешеләр кайчагында диннән чыгып китергә мөмкиннәр. Ул чөнки галим кебек аның фикерләрен әсә китерүен уйлап тормый. Турыга бәрә торган кеше. Турыга әйтә. Ләкин ул үзе бер кайчанда ислам диненнән чыкмый. Аның белеме бик безнекенә караганда фундаменталь белеме. Ул аны чыгармый. Ләкин аның китапларын укыган кешеләр диннән чыгып китергә мөмкиннәр. Аның кебек булам дип. Кашлан аерма Фәхретдин, Рза Фәхретдин. Аның фикере киресенчә, ул әйтә, җәмгыятьне үзгәрткәнгә караганда, үзгәртергә кирәк кешенең үзен ди. Чөнки ул казый буларак белә иң яхшы законнарында бездә үтәмичә яшәргә кешеләр бик мөмкин. Ул инде мәгърифәт, просвещение юлында, тәрбия юлында күрә җәмгыятьне, хатын-кызның мәсьәлә хәлен яхшыртуны. Һәм ул фикерләрен бик чамалап кына җикерә. Шуңа күрә инде аны мөфти итеп сайлаганнар да. Чөнки ул бик үзенең фикерләрен әйткәндә, аның фикерләрен әсә китерүен искә алып кешеләргә җиткерә. Монда инде мин буларны кыскача күрсәтеп кенә китәм. Нәрсәгә нинди сорауларны күтәреп чыкканнар. Алар икесе дә инде безнең испатлаганнар. Иң мөһиме Муса Бигиев галим фикере, галим төрле фундаменталь белемнәрне нигезләнеп аңлаткан. Тигезсезлекнең тигезсезлек түгел икәнен, хатын-кыз мираста әзрәк ала Коръан буенча. Ләкин ул аны аңлаткан хатын-кыз ничек әзрәк ала, чөнки аның вазифалары да материаль яктан әзрәк. Һәм инде хатын-кыз шаһидлеген дә ул бик оригиналь яктан аңлаткан. Ул әйтә, шаһидлек ул инде өстенлек түгел, кешенең шаһид буласы әлләне килми. Шуңа күрә хатын-кызның шаһидлеге кимчелек түгел, хатын-кызны саклау, судларга йөрүдән, кыен эштән саклау. Чөнки шаһид булып йөри, хатын-кызның сөтедә югалырга мөмкин, бала табу сәләттә югалырга мөмкин. Аның гомуми үзенең вазифаларына кимчелек килергә мөмкин. Шуңа күрә хатын-кызлар шаһид булырга ислам динендә әлләни омтылырга тиеш түгел. Һәм инде бик бик мөһим икесе дә алар әйтеп китәм кыскача гына, икесе дә күп хатынлыкны алар хупламыйлар. Хупламыйлар икесе дә. Муса Бигиев, Рза Фәхретдин дә аерылуында хупламыйлар. Монда хатын-кызның икесе дә алар ролен күрәләр киләчәк буны тәрбияләүдә. Хәзер инде монда мин кыскача гына күчәргә кирәк булачак миңа Рза Фәхретдиннең чыгыш юлларына, чөнки мен бер генә минут вакыт калды. Ул басым кешенең үзен үзгәртергә кирәк ягыннан, һәм аның төп методы Рза Фәхретдин хатын-кыз өчен ул китапларында төзи идеал. Нинди булырга тиеш идеал хатын-кыз? Ул булырга тиеш белемле, дөньяви һәм дини белемнәре булырга тиеш. Ул белергә тиеш күп телләрне, шул ишарәттән Европа телләрен дә белергә тиеш. Хатын-кыз үзенең фикерләрен ачык һәм нигезләп аңлата белергә тиеш. Шушындый хатын-кыз идеал гаиләнең нигезе булачак, идеал яңа буын тәрбияләячәк, белемле яңа буын тәрбияләячәк. Безнең бүгенге көндә бар шундый фикер, хатынны өйдә ябып ятырга кирәк. Өйдә ябылып яткан хатын нинди буын тәрбияли? Аны инде Рза Фәхретдин күптән белгән һәм әйткән, ул бик аянычка китергә мөмкин гомумән җәмгыятьне. Һәм инде шушыннан соң ул чакыра укучыларны шушы идеал үрнәкне тормышта ашырырга. Инде вакыт тәмамлана. Хәзер мин әйтәсе килә инде, бу кирәк булса мизгә тора тормын. Рза Фәхретдиннең фикерләре, чын хатын-кыз ул инде милләт анасы. Һәм милләт анасы булу иң бөек дәрәҗәләрнең берсе. Һәм инде бу ике фикер, алар бер-берсенә каршы килми, алар бер-берсен тулыландыра гына. Һәм менә бу ике галимнең бер-берсенең фикере, бер-берсенең белемнәрен тулыландыру, ул инде безнең өчен Аллаһ Тәгаләнең
Менә бу мин кыскача кызыксындыру гына ятасы килде. Үзегез инде бу кешеләрнең әсәрләрен ачырсыз, укырсыз, өйрәнерсез дип ышанып калам. Аллаһ Тәала безгә файдалы белемнәр генә бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзер мин инде сүзне үземнең компаниягә үзе ура үзе җилләтә дигән үзе төзәп җибәрә. Мин хәзер инде сүзне бирәм. Безнең алфавит буенча барабыз, һәм ул минем кырдада утыра, бергә без бу конференцияны алып барабыз. Безнең инде сүзне бирәбез Рамазан хәзрәт Идрисов. Ул быел гына Болгар академиясын тәмамлап, быел үткән җәйдә тәмамлап, безнең өммәтебезне күтәрер өчен инде хезмәт кылырга килеп безгә иреште Аллаһтан рәхмәте белән. Шуңа күрә инде бездән алган белемнәрен күңелләр таратыр өчен көнне-төнне без аны аңа эшләтергә тырышабыз. Һәм инде бүген дә аңарга без инде чыгыш бирмичә кала алмыйбыз. Ул безнең Болгар ислам магистратураны тәмамлап чыкты. Бу аның өчен һәм безнең өммәтебез өчен дә зур адым. Чөнки ул инде адым артыннан адым алга бара Аллаһ Тәала аңа озын гомер бирсен, белем алу юлларында җиңеллек бирсен. Хәзер инде ул үзенең чыгышын башлап җибәрәчәк. Бик кызык тематика. Әл-Бурсави дигән галим турында безнең инде Рамазан нәрсә әйтәсез? Хәзер инде Рамазан хәзрәткә сүзне бирәбез. Сорауларыгыз булса, мин соңрак җавап бирәмен инде. Хәзер Аллаһтан рәхмәте белән тыңлыйбыз инде. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Al-Fas Hazrat, Ildar Hazrat, һәм шулай катнашучылар, мине ишетүчеләр. Алла Тәаләнең рәхмәтләре яусын һәрберебезгә. Инде Алла Тәаләдән тел ачкычлары сорап шушы чыгышымны башлармын. Минем чыгышым инде татар галиме Атаулла ибн Мухаммад Ал-Курсави турында булачак. Инде һәрберебез ишетеп беләбездер. Абдун Насыр Ал-Курсави турында. Аның турында мәгълүматлар бик күп. Ул инде бик популяр галим. 1812 елына үлә. Ягъни 19 гасыр башы, 18 гасыр ахыры галиме була, татар галиме. Атаулла Ал-Курсави ул аның белән бик тыгыз бәйләнештә. Һәм инде аның турында мәгълүмат бик күп түгел. Күп табып булмый аның турында мәгълүматны. Ләкин ул инде зур татар галиме булып шутлана. Ни өчен дигән вакытта, чөнки аның турында үзенең хезмәтләрендә Мухаммад Мурат Рамзи, Шихабуддин Марҗани һәм Ризаддин Фәхреддин кебек зур галимнәр инде мактау сүзләре җиткерәләр үзләренең китапларында, үзләренең язуларында. Шуңа күрә инде моның турында, бу кеше турында карап китсәк, бик тә яхшы булыр, кирәк булыр иншаллаһу тәала. Ул инде безнең яшәү чоры аның туры килә 19 гасыр ахырына, 19 гасыр башында туа һәм 19 гасыр ахырында инде ул үлә. Якынча 75 яшендә үлә һәм аның үлү вакыты 1894 елга туры килә. Ләкин инде без аның туу вакытын шул шутлап чыгарып кына якынча күз аллый алабыз. 1821 елга туры килә якынча. Һәм инде мин Болгар Ислам академиясендә укыган вакытта шушы галимнең, татар галименең Мухтасар мақал аля шарх аль-фиқх аль-акбар дигән шушы хезмәтенә инде научный редактирование ясадым. Хашият шарх дип әйтик. Без беләбездер, ишетеп беләбездер фиқхул акбар турында. Аның нәрсә турында булуы турында инде кыскача гына аңлатып китәсем килә. Ул инде безнең зур имамыбыз, галимебез Имам Азам Абу Ханифа рахимахулланың Фиқхул акбар китабы. Һәм ул фиқх турында түгел, ул безнең акыйда турында, акыйда мәсьәләләрен күтәрә. Фиқх дип аталса да, фиқх дигән сүз ул инде зур аңлау. Фиқхул акбар ничек тәрҗемә ителә? Фиқхул акбар зур аңлау дип, зур гыйлем, зур аңлау дип тәрҗемә ителә. Һәм инде Имам Азам Абу Ханифа рахимахулла шушы акыйда мәсьәләсе ул бит инде бик кирәкле. Һәрбер мөселман кешесе аңларга тиеш үзенең акыйдасын
Хәтта фикхка караганда да иң беренче акыйда мәсьәләсен кеше инде үзен аңлап, өйрәнеп, булган сорауларын ачыклап, шулай аңларга тиеш. Шуңа күрә инде һәрберегезгә шушы әгәр дә таныш булмасагыз танышырга, аның турында инде Абу Али Аль-Ашари үзенең современный ученый дип әйтик, шушы Рәсәй кешесе, галиме Абу Али Аль-Ашари да сөйли, аның турында Фихул Акбар турында һәм интернет шелтәрләрдә ул инде популяр, аны ачып, табып, тыңлый аласыз. Аның 9 дәресе бар. Һәм инде шушы безнең галимебез, татар галиме шушы Имам Азам Абу Ханифа рахимахулланың китабы Фихул Акбарга язган була, Абу Мунтаха исемле зур галим ул инде язган була шарх, ягъни аңлатма. Һәм инде аңа тагын үз чиратында шул язып, шушы Абу Мунтаханың аңлатмасына аңлатма яза гарәп телендә Атаулла Аль-Курсави татар галиме. Һәм инде кыскача гына аның тормыш юлына килгәндә, бу шейхның, бу Атаулла Аль-Курсави галименең, татар галименең була Фардана исемле бердән бер хатыны, һәм инде ул үзенең чиратында казыйның кызы була. Һәм аларның була 7 баласы, 3-се малай, һәм 3-се ир затыннан, һәм 4-се кыз затыннан. Һәм 3 малайы да шушы Татарстан җирләрендә инде хезмәт итәләр, дин юлларында хезмәт итәләр. Алар турында инде бәйнә-бәйнә сөйләп тормыйбыз, чөнки вакытны сузмыйбыз. Алар турында да мәгълүматлар бар. Кыскача гына әйткәндә, исемнәре инде Абдуррахман, Абдулхак һәм Хасан исемләре була, һәм кызларына килгәндә Садиqa, Ламия, Сати'a, Алия булалар. Һәм инде икенче теге бер өлеше, бер шушы чыгышымның өлеше ул да булса, имамчылык вазифасына килгәндә Атаулла Аль-Курсави 1849 елны Казан кырыенда Олы Кавали дигән җирлектә имам була. Һәм 10 елдан соң 1859 елда Норма авылына күчә, һәм инде үзенең шейхы, үзенең наставнигы дип әйтик, галиме, мөдәррисе, мугаллиме Хасан ибн Хамид үлгәннән соң, вафатыннан соң 1872 елны ул үлә. Аннан соң инде аның урынында Курса, хәзер современный заманча әйткән вакытта Арча җирлегендә урнашкан Курса авылында имам булып урнаша. Һәм шуңа күрә дә инде Курсави була, Аль-Курсави. Шушы Курса җирлегеннән алынган исем була. Инде укытучыларына килгәндә, аның укытучылары инде иң төп һәм иң асыл укытучысы ул да булса Хасан ибн Хамид була. Һәм Хасан ибн Хамид үз чиратында инде төрле галимнәрдән гыйлем ала. Абдуллах Аль-Машкарауи мәсәлән, һәм шулай ук Абдулхалик Аль-Курсави дан гыйлем ала. Абдулхалик Аль-Курсави без әйтеп киткән Абдуннасыр Аль-Курсавиның бер туган агасы була, бер туган браты була дип әйтик. Һәм ул инде Накшабандия тарикатында була. Һәм шушы без күз алды алабыз, ягъни шушы Абдулхалик Аль-Курсавидан, ягъни бөтен алар инде Абдуннасыр Аль-Курсави, Абдулхалик Аль-Курсави, Хасан ибн Хамид Аль-Курсави, алар инде Накшабандия Муджаддидия тарикатында булалар, һәм инде Атаулла Аль-Курсави да алардан шушы юлны ала. Инде шушы укытучысы 1872 елны шушы җирдән ахиратка күчә, ягъни 19 гасыр ахырында. Һәм инде шуннан соң үзенең галиме үлгәннән соң Атаулла Аль-Курсави инде үзенең укучыларын булдыра, һәм шушы галим, шушы үзенең шейхының юлын дәвам итә Курса җирлегендә дип әйттек. Һәм шулай ук шуны әйтеп китәсем килә, Атаулла Аль-Курсави үзенең яшь вакытында ук Абдулхалик Аль-Курсави дан гыйлем алып җитешкән була. Ягъни Абдуннасыр Аль-Курсавиның агасыннан да гыйлем алып җитешкән була. Моның турында инде үзенең китабында китап Ар-Рикак дип атала торган избранник хадисов дип әйтик, хадисләр җыентыгында
өзінің хадислер жиынтығында атаулы Әл-Курсауи моның турында әйтеп калдыра. Минем хәзер инде шушы шейхның тормыш юлы турында сөйләп вакытны суза алмыйм, чөнки мин вакытым ахырга якынлаша. Монда инде мин аның укучылары турында, аның күп укучылары була, ләкин алар турында күп мәгълүмат китерелми, ләкин күп укучылар була турында инде Мустафат аль-Ахбар фи ахвал Казан ва Булгар китабында Шихабуддин Маржани яза. Подробностьлардан башка гына. Һәм аның богословский сочинениялары була атаулы Курсавиның. Ул да булса инде менә әйтеп киттек, мухтасар мақал аля шарх фиқул акбар, сидқул хадис дип атала, сидқул усул, сидқул калам, шархул хадис һәм башкалар. Һәм инде аның турында Мухаммад Мурат Рамзи, Ризаддин Фахриддин, Шихабуддин Маржани, алар инде шундый матур сүзләр язып калдырган булалар. Зур галим дип шулай итеп үзләренең фикерләрен язып калдырган булалар. Һәм инде берничә генә мисал китереп китәсем килә, шушы атаулы Әл-Курсауи нинди аңлатма язасың Фиқул Акбар китабында. Мәсәлән, ул әйтә: "Ва нахну нуназзах аль-ваҗиб та'ala мин awsaf al-mumkinat biwajh min al-wujuh." Ул әйтә, без шушы Алла Тәгаләне төрле сыйфатлар белән сыйфатлаудан, төрле юллар белән сыйфатлаулардан баш тартабыз, ягъни Алла Тәгалә чиста, бөтен төрле аны сыйфатлар белән сыйфатлаудан Алла Тәгалә бийек, Алла Тәгалә чиста дип шундый аңлатмалар язып калдыра. Һәм инде кыскача гына әйткәндә менә шулай итеп, ул ягъни ниндидер дополнение гына бирә, ләкин ул шушы Матуридия школасыннан, Матуридия мәктәбеннән тайып булмый дип әйтеп, шушы инде үземнең чыгышымны тәмамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рамазан хәзер безнең менә инде вакыт калды, чөнки икенче без хәзер Мөхәммәд хәзрәтләр чыгышырга вакыт бирсәк, безнең биредә ясту намазы ашыга безгә дә кемнең тәһарәт бар, кемнең өчен безгә дә хәзер без сораулар биргән ва һәм безгә әйтәчәкбез, сораулар биргән ва һәм безгә әйтәчәкмен. Хәзер демонстрация экранымызга җибәрәм. Чыгышлар көтә. Hozir demonstratsiya ekranimizga jibaram. Hozir bir sekund. Bizning hozir jamiyatning chiqishlari sizga ko'rsatganim endi. Bizning Muhammad Hazrat Jamiyat imamı ham Muhammad Hazrat muallimi, aның qiziq temasi, to'g'rida fiqh usullari, ularning o'zgarishliklari, hamda siz kutib turgan mumkin aybat kunlar quvvatligini chaqirishlar, chunki bizning Muhammad Hazrat endi ul yuqagina ishlami muallim bo'lib, Alloh taologa bergan anglata bilib sanatini. Hozir bizning ana Alloh taolo nasib etsa, yatsı namazdan ko'ramiz. Hamda anda bizning bo'lajak tag'in qunağımız bizim bilen birge okugan iptaşımız ol bilen Fazılrahman Rail Rafaqatullah. Ol şulay Mamadiş Medresesi muallimi. Allah Teala gayet şulay til ustalığı bilgen. Hamda özüne göre indi Erza Fakir'nin yolunu qabatlab bara turgan bizning yaş şunday salatli itibetere gerek başa yani zor yolun başında turgan alim ilim yolunda turuvchi bizning qardoshimiz. Aның ko'p kina basılып chiqqan maqolalari bor, sani o'qiganingizda bor. Sani ko'rgach, tingлагач аңларсыз kim turida so'z borganini. Hamda bizning xotin-qizlarda chiqish jasaqlar, ular bizning endi siz ko'rasiz xotin-qizlar umuman olganda tilga usta, ular endi kishilarga bilim beru yo'lida ishlaganlar. Shunga ko'ra ularning da chiqishlari ham temalarida qiziq. Misol Muxlisa Bubi bu endi bik shunday fenomen deb aytira kerak, onlara kerak. Hamda Erza Faxriddin to'g'rida Faxriddinova familiyalari to'g'ri keladi, yo'qligini tug'ildir deb aytira kerak. Shulay Faxriddin to'g'rida ko'p masalasak-da, uning turli yoqli shunday endi shaxsni turli yoqdan qarasak-da, u bizga bir qachon qilmayacak. Shunga ko'ra endi so'rovlaringiz bo'lsa, hozir 5 minut bir so'rov berishga. Endi kimning so'rovlari yo'q, biz endi hozir jinabız akirnab taxriratlar olib yo'st namozni yo'qolmas demişler. Bunda endi bizning
ашығып нендер қоядыр бару түгел, әйінді бірге отыру, бірге яңа білімдер алу, ойлану, fikir йөрту, барлыққа теңіз сұрауларını бір-бірімізге беру. Бүгін болмаса, біз әлі соңғы да көрішер. Болмаса, Аллах насip етсе, мәжлерді де ұшырашымыз. Енді біздің мақсат шушы 20-ші ғасырдағы милләттен яшәгән, нәр игътибардан қарасагыз, алар һәр вакыт фикерләшеп яшәгән. Риза фәхри кіріп шыққан. Ул яшәгән бүрәк Уфада, ул яшәгән Оренбургта, барып кайткан Петербургка. Муса Бигиевне тәсвирләгән кайларда ул булмаган җир юк дәргә әйтергә була. Дөньяда бер тиенсез дөньяны әйләнеп чыккан. Һәм күп кенә яшәгәннәр җирдәгенә кысылып түгел. Алар яшәгәннәр яшәгәннәр, Петербургта яшәгәннәр, Мәскәүдә, Самарада яшәгәннәр, инде Урта Азия белән бик зур эшләр алып, бизнес алып барганнар, таралган. Шуңа күрә без әкренләп өйрәнергә кирәк, шулай киңрәк яшәргә, киңрәк фикер йөртергә, кысылып кына ятмаска, киң фикер йөртүдән башлап, киң рәвештә яшәүгә бер адым. Шуңа күрә без инде алардан өйрәнергә, иң мөһиме аларны фикер йөртү, мисалына үрнәгенә өйрәнергә. Һәм игътибар итәргә кирәк, кайда алар яшәгәннәр, кайда гына булмаганнар. Һәм инде шул аларны күтәргәнен. Шуңа күрә инде сораулар хәзер без әйдәгез тәнәфес ясап алабыз. Шуңа күрә сез таралмагыз, инде шәйләр ишеп утырыгыз. Бу инде без үзебезнең мәҗлеснең үзебездән тора. Үзебез өчен файдалар ничектер ял итү рәвешендә булырга тиеш. Кем чәчәргә мөмкин. Монда Коръән укыгандан кала вакытта инде алай тыюлар юк. Бу безнең белем алу мәҗлесе. Шуңа күрә ул инде күңел утырырга тиеш, кайчан бетер дип көтеп утырырга без инде тиеш түгел. Чөнки без тырышабыз оештырырга, инде аның кызыкмы юкмы икәнне тора-бара Аллаһ җайлап җибәр үзенең ишсез кудраты рәхмәте белән. Инде хәзер сораулар булмаса, без хәзер монда аудио белән видеоны сүндереп торабыз. Инде 16 минутта Чаллыда безнең була ясту намазына азан. Безгә инде Чаллыда без 20 минутта тәмамларбыз дип уйлыйм. Но инде аларбыз 20-25 минут. 25 минуттан килеп утырсак, бер-беребезгә хөрмәт йөзеннән башлап та җибәрәбез дип ышанырга була инде. Әсәс кылып ничек уйлыйсыз? Шулай ничә минуттан чашырга? Шул чама булыр инде алар. Иншаллах. Микрофонды включать итсәгез, Әсәс Кудрат. Сөзгә ярым. Там теге уйланып утырдым да, просто ашыгып теге вакыт булмады, ныклап аңлатып торырга. Мин бит әйттем, төрле сыйфатлар белән сыйфатлаудан баш тарту дип. Әзгенә дөрес әйтеп бетермәдем шикелле, чөнки сыйфатлар белән сыйфатлыйбыз Алла Тәгаләне, ләкин аны күз аллау ярамый, күз аллаудан чист тарту дип әйтәсем килгән иде. Шул мәсәлән, вакыт белән билгеләү, урын белән билгеләүдән баш тарту шикелле сыйфатлардан. Ягъни күз аллау, ниндидер сыйфатны күз аллаудан баш тарту. Хәзер намазга киттек. Аллаһ тапшырды. Син иштәсең? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Динамикны отключать кампус, исключать трабы. Там тут
Öyle şuraya gidin. Magazin bakarsınız direkt garantisi var. Gelip koyarlar. Allah Muhammed işiyle aşağı koyuyor. Şurayı DNS'den koyalım onda bir şey de var. Endaradılar da görüşürüz. Şu olsa şu botakin hoş Ben de akıllaştırıyorum buradan. Aynı. Ve buraya bütün akıl mesela. Buradan da şu olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Bunda endi Allah'tan rahmeti bilen yatsı namazında okurga vakit bir buldu. Hazır endi Muhammed Hazret de bizning hazır, kişiler de bizning hazır, bütün kişi hazır deb sözünü beramiz. Hazır özünün temasını bizga yoqtirib ketacak. Bismillah. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihi mecmain. Taqdim etilgan tema mana shu Tatar halkında usulul fiqh, yani fiqhning usullarin, asıllarin kullanımının sinchaliklari. Hem bizim endi mana shu temani bir-ikki masalada bunga shu konferensiya temasi bilan beylarga da shunday tilak bor. İnşallah qay bir tezislarni men sizga endi hozirlagan tezislarni qarab ketirga shu qay bir tezislarni sizga taqdim etiraman inşallah. Eng birinchi biz boshlaymiz tariximizdan ofitsial ravishda bilabizki Bulg'or xalqi bizning ota-bobolarimiz islom dinini qabul etdilar 922-yilda. Ham ularga ofitsial ravishda islom dinini qabul etgan vaqtda taqdim etilgan bular Shafi'iy mazhabi, lekin endi ular mana shu ilmli Shafi'iy mazhabi ahllari bilan endi munaqasha, ya'ni endi mana shu bahs olib borday darajada bo'lalar. Shu bizning yerlikda endilikdan Hanafi mazhabi taralgan bular. Ham endi ol bizning birinchi so'g'ishsiz erkli ravishda islom dini qabul etadi bizning xalqimiz. Ham endi bu o'zining aning jimishlari bilan bu dinni anglov masalalarida. Hem ikinci bir tağın aytib ketasi kelam, namında bir termin yoqtirtildi bitinde fiqh, usulul fiqh degan masalalar. Fiqh şeriat tarafından endi aning leksik ma'nosi endi anglov deb ataladi. Peygamber sallallohu alayhi vasallamning da hadislarida uchray. Bu so'z kim Alloh taolo agar da birarsini deb xayrlilik tilasa, onu de dinde fahimli, fiqhli, faqih etirdi. Yani dinni asılların anlar deyil. Hem indi akirnab usulul fiqhga kelganda usul ol asıl so'zidan kelib chiqadi. Endi bilamiz ol asıl aybirning negizi deganni anglatadi. Usul ol asıllar, ya'ni negizlari. Ya'ni fiqh fanining negizlari. Hamma bu narsani o'z ichine ola, narsani o'rana, aning predmeti narsa ekan. Delillerden demek usulul fiqh, fiqhning asllari, o delillerden shar'iy hukmlarni chiqaruv qoidalarini anglatuvchi fan. Dalil narsa deb so'rasak, biz endi aning endi anglatmalarini bizning tatar tiline tarjima etsak, balki chiqim orqali ko'pirda bular, lekin narsa deydi, dalil o shunday aybirdir de, anga oyiq aql bilan qaragan kishi talab etilatirgan aybirga erishadir de. Talab etilatirgan aybir o shar'iy hukm bo'lib turadi. Ham mana dalillar usulul fiqhda bilamiz endi iki zo'r turga bo'linadi. Tub dalillar Qur'on, sunnat, ijmo, qiyos kira, ham endi ikkinchi tur farg'iy, ya'ni tub bo'lmagan, chiqarilma, производный deb ataladi, chiqarilma dalillar. Nasha chiqarilma dalillar deganda shuning bir turi bor, ul urf odat deb ketiladi. Urf odat biz endi uni anglab bilamiz, endi uning belgilamasini tarjima etib qarasak, tatar tilidan narsa deydi. Urf odat ul odat bo'yicha qilina turgan oyiq aqlli kishilar tarafidan yaxshi deb qabul etilaturgan aybir deydi. Ham endi mana bunda odatni shulay endi aytalar bo'ldi. Nashar odat bo'larga mumkin, ya'ni fasid, buzuq bo'larga mumkin, yaxshi, sahih, durust bo'lgan odatlar deydi. Ham endi yaxshi, sahih bo'lgan odatlarni endi qo'llanirga bular dalil bo'laroq deb keladi. Ham endi Qur'onda da keladi. Faqirlar, masalan, yetimlarni ta'min etu masalasida kim faqir bo'lsa, odat bo'yicha tutsin deb Alloh taolo aytadi. Ham endi kelib chiqa, mana bizning xalqimizda kelaturgan odatlar aslida ular shariatimizga qarshi kelmaydi. Masalan, tub yurtda tupshiq bola qola. Mana ul shariatimizga qarshi kelmaydi, kerak bo'lganda uni endi qo'llanirga bilan dalil bo'laroq ham endi ularni erlov, ularni sugu ul kirisincha shariatimizga qarshi keladi. Ham mana shu urf odat bo'yicha bir shaxs bilan beylarga tilagan edim.
Менә беләбез бит инде 20-нче гасыр башында, 20-нче йөз башында шушындай ике халкыбыз арасында мәктәп барлыкка килә дип әйтик инде. Кадимиләр һәм инде җәдидчеләр мәсьәләсе. Менә бу кадимиләрдән чыккан бер зур галим турында гына сөйләп китәсе килә. Безнең ул чит илләрдә дә мәгълүм шәхес Мурат Рәмзи дигән кеше. Ул инде менә шу җәдидчелек фикер Тегез телефон шалтырады шуңа. Демәк, менә бу Мурат Рәмзи ул җәдидчелек фикерләрен кире кагып чыккан кеше була. Ул инде ятим кала, аны әнисе үстерә, әнисе белем бирә. Соңра ул Шихабетдин Мәрҗәнинең мәдрәсәсенә барып белем ала дип әйтәләр. Соңнан инде Бухарага ук юнәлә. Шушында аннан соң инде ул Мәккә, Мәдинә якларына ук барып чыга, анда Коръән ятлый, анда гыйлемнәрен ныгайта һәм аның менә шу ниләре китаплары, менә Тәлхиқул Ахбар дигән китабы бар бит инде аны беләбез. Ул менә шу тарихка багышланган. Һәм менә бу чит илләрдә дә бик нык дәрәҗәле китап булып санала торган әйбер, ягъни хезмәт булып санала. Һәм Мурат Рәмзи турында әлбәттә аңа каршы чыгучылар да бар. Без инде менә Габдулла Тукайны бик нык яратып сөйлибез, ләкин менә Габдулла Тукай менә шу Мурат Рәмзине инде мыскыл итеп тә чыганы, бәдәлче дип атый торган була. Ни өчен бәдәлче дип әйттеләр? Менә шу Мәккәдә яшәгәндә ул татар байлары өчен инде хаҗ кыла торган була. Ягъни инде шуңа күрә инде аны мыскыл итә торган булганнар. Ләкин инде ахыр чиктә менә шу Мурат Рәмзи ул зур дәрәҗәләргә ия булган. Аның хәтта менә шу сирәк китаплар нидә, Рият нидә, Согутларның нидә саклана дип әйтәләр, китапханәсендә аның хезмәтләре саклана дип әйтәләр. Ул безнең якларга кайта һәм инде шак кына менә шу ссылкаларга эләкмичә кала. Ахырда ул менә шу ниләргә, уйгырлар ягына китеп, күченеп, шунда вафат була дип әйтәләр. Менә шушы шәхес инде бик нык күп хезмәт кергән шәхес. Аннан соң инде безнең бит инде менә бәйләп алып барырга тырышабыз. Менә усул фикъ дип сөйләнә башлады бит инде башта. Усул фикъта тагын менә фикъка кирип чыгабыз. Усул фикъка анда 3 метод каралган. Фукаха, мутакаллимун һәм мамзуж дигән, ягъни кушылган метод. Фукаха методын инде аның безнең Ханафи методы дип тә атайлар. Ханафи мазхабында булган галимнәр менә шу методны киң кулланалар. Бу метод нәрсәгә нигезләнгән соң? Бу метод безнең инде аерым мәсьәләләрне өйрәнеп, гомуми мәсьәләләргә кагыйдә чыгаруга нигезләнгән дип аңлаталар. Теге урысча әйткәндә частным к общему. Һәм менә шушы ягъни күп аерым мәсьәләләрне галимнәрбез элек-электән тикшергәннәр һәм инде ул соңыннан шушыннан инде охшаш мәсьәләләрдән кагыйдәләр чыгарып, аның инде фикъ асулын чыгарганнар. Һәм менә шушы, ягъни гадидән авырлыкка күчү мәсьәләсе. Бу инде мин менә шушы тәкъдим шунда чагыштырасы килер иде. Әхмәт Хади Максуди дигән безнең зур, бөек мәгърифәтчебез дип әйтәбез. Менә бу бөтен менә бунда әйтелгән кешеләрдән дә иң нык практик әһәмияткә ия булган хезмәтләрнең не хуҗасы дип әйтик инде ул Әхмәт Хади Максудидер. Чөнки аның хезмәтләре шушындай киң даирәгә, киң халыкка, гади гавам халыкка юнәлгән. Мугаллим әүвәл, мугаллим сәниләр, аның гыйбадәтул исләмияләре, шифахияләре менә шу ислам фәннәрен өйрәнүгә безгә инде бер сәбәп булып тора. Һәм инде шул ул бер караганда бит әле ул үзенең милләтенең кулы да булган, ул ничек әйтергә мөмкинлекләр булса да, аның Төркиядә калырга да, ул авыр вакытларда да инде шушы дәүләтне ташламаган. Һәм бәлки менә шушы сәбәпледер Аллаһ Тәала аның бүгенге көндә дә хезмәтләрен актуаль итә. Менә ни өчен актуаль? Шул ук гыйбадәтул исләмия ул инде бүгенге көндә дә аңлашыла, аның теле аңлашыла, аннан бик күп файда алып була. Аның шул ук шифахия китапларын, мәсәлән, безнең мәдрәсәдә аны читтән торып уку бүлегендә гарәп телен практик курсын өйрәнгәндә кулланабыз. Һәм инде шушында аның төзелешенә, китабының төзелешенә караганда да ул безнең менталитетка туры килә һәм инде иң башта гади җөмләләрдән башланып китә, ипләп-ипләп кенә инде анда кагыйдәләр керә,
шул ук идафа һәм башка кагыйдәләр инде кешенең күпмедер лексик багажы булгач, сүзләре булгач, ул инде фигыльләргә кереп китә һәм инде шунда бөтен теге сарфларыннан да инде аңлатылып китә темалар. Һәм инде әлбәттә менә бу инде мин сезгә әйткән ниләр ул кайбер тезислар гына иде. Иншаллах кайбер теләгән әйберләремне инде теге фикерләремне бәлки ачып та бетерә алмагандыр инде кире әйләнеп кайтасы килә. Димәк, беренчесе шушы горф гадәт мәсьәләсен дип әйтик инде. Горф электән калган шәригатькә каршы килми торган гадәтләр бит инде менә шушы нисбәттән күрсәтәсе килгән инде Мурат Рәмзинең хезмәтен һәм инде аның әһәмиятен ул инде кабул итмәде. Кадимчилектән китмәде һәм нинди шушы кадими системасы белән гыйлем алып инде зур галимгә ияләште. Мин монда инде җәдидчеләр, кадимиләр турында бер нинди дә сүз әйтергә җыенмыйм, чөнки аның турында инде ниләр диспутлар, спорлар бара һәм ул дәвам итәчәк, ләкин инде әйтәсе килә, менә шушы элекке системада тәрбияләнеп, ул бит аның ни өчен күчми дигәндә ул менә шушы элек аның кыяфәтенә карасаң да ул шалма чапанда элекке ниләр, ягъни сүннәт буенча киенгән әйтелгән. Менә шушы кадимиләр алар сүннәткә, дингә нык тотына торган булганнар дип күз алдына килә. Һәм инде Әхмәт Хади Максуди ул инде киресенчә менә шушы ничек әйтергә инде яңарыш чоры галиме бит инде аның инде без күрәбез ничектер менә бу киң даирәгә кешеләргә ислам фәнен, ислам динен җиткергәнен. Инде әлбәттә безнең халкыбыз динле халык булган, 1000 елдан артык тарихы бар, аның инде үзенең менталитеты, аның үзенең кагыйдәләре бар һәм инде ислам дине өчен эшләгән хезмәтләре бихисап инде Аллаһ Раббыбыз барчаларыбызга ныклы иман, тәүфик, һидаят, истиқамәтләр насыйп итсен, ике дөнья бәхетләренә ирештерсен, бу дөньяда да ахирәттә дә дәрәҗәләребезне югары кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Әле саубулашмайбыз, Мөхәммәд сезгә сорау бар монда. Аллаһтан рәхмәтендә булыгыз. Сез инде безгә шундай мәдрәсәдә кебек хис иттек үзебезне. Анда шундай мәдрәсә күренеп тора, белем ясый икән, монда бәреп керә берем. Монда Мөхәммәд сезгә сорау. Чаттан үзегез укыйсыз, мин укып бирәмме? Чатны ачып укый алсагыз, үзегез укыйсыз. Чатны тәмамлаганмын. Ходаем дигән сүз турында анда. Безнең татар халкында Ходаем сүзләре кулланышка кергән. Шушы сораумы? Әйе. Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә үзенә күркәм исемнәр белән дә шуны сорый. Аллаһтан 99 исеме арасында Ходай сүзе юк. Бу Аллаһ Субхана Тәаләгә кушамат тагы булып чыкмыймы дия. Әйе, Ходай сүзе ул гарәп сүзе түгел, ул фарсы сүзе, шулай бит. Ләкин ул Аллаһ дигәнне аңлата. Һәм инде менә шу Ходай сүзе турында аның инде кулланышы, шушы сүзнең кулланышы ул шәригатькә муафиq, ягъни туры килгәнендә инде берәүнең дә шиге юк. Юк, Аллаһ Тәаләгә кушамат тагу булмый. Шуннан да Аллаһ Тәалә әйтә, аның Аллаһ Тәаләнең күргән исем сыйфатлары бар, аның белән аңа эндәшегез, алар аркылы сорагыз дигән. Ләкин Ходай дип әйтү, ул инде шәригатькә каршы килми. Ул шул ук Аллаһ дигәнне аңлата. Шуңа инде әлбәттә Аллаһ Тәалә белүчерәк. Ул инде, ләкин инде безнең халкыбызда горф гадәт буларак дип әйтик, ул кирип калган һәм инде ул менә шу Аллаһ Тәаләне, ягъни табыну объектын аңлата торган сүз. Әлбәттә Аллаһ Тәалә белүчерәк. Алхамдулиллах. Biz күрәбез инде Мөхәммәд хәзрәт мугаллим буларак һәр сүзе үз урынында. Артыгы да юк, кими дә юк. Һәм сорауны ачыклап бирде дип ышанам. Мин үзем мисал өчен аңлап калдым инде. Тагын сорауларыбыз язырсыз чаттан. Чөнки хәзер ул инде аңлый, вакытның чамалы икән. Шуңа күрә әгәр дә без хәзер алга таба барсак, тагын бер ул сорау бик мөһим. Аны инде тагын вакыт булганда карарбыз, бүтән вакытларда, бүтән форматта. Хәзер без сүзне бирәбез Насыйбуллина Гөлфия Лукман кызына. Ул инде Россия ислам динinde olmayayım bu bunda elde yok. Olunca zamanının bir mizgilinde şunda kişi şimdi bizim cemiyetimizde barlığa gelgen. Olunca bizim için dik şunda uyanır için fenomen. Şimdi biz hazır diye boyluyoruz. Hazır siz nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli konuklar. Benim ise bu bir turunda.
Менә монда безнең галимнәр турында, дин эшлекләр турында бик күп әйтелде. Шулай бит инде. Риза Фәхретдинов, Курсавый, Мәрҗани, Насыйри, Фатих Кәримиләр, менә шундый исемнәр әйтелде. Ләкин шундый бер сорау туа. Шундый ират галимнәр янында бар микән хатын-кызлар? Булса да алар кемнәр микән? Менә шушы сорауга мин үземнең алдыма шундый сорау куйдым да эзләндем. Әлбәттә шундый шәхес бар икән. Ул Мөхлисә Бубый. Габдулла белән Губайдулланың сеңелләре Мөхлисә Бубый турында. Бу ханым кем соң бу? Һәм менә шушы сорауга җавап эзләү йөзенә инде мин түбәндәге мәгълүматларны таптым. Һәм инде сезгә кыскача шуларны әйтеп китәсем килә. Атаклы мәгърифәтче Бубыйлар нәселенең мәшһүр бер әгъзасы, Русия мөселманнарының дини идарәсе әгъзасы, ислам тарихында бүгенге көнгә кадәр бердән-бер булып калган, ягъни шәригать кануннарын яхшы белүче хөкемдар, мөгаллиме, кызлар мәдрәсәсе җитәкчесе Бабинская Бубый дип аталып йөртелә. Карап киткәнче, иң беренче аның тормыш юлын карап китәргә кирәк. Чөнки кешенең тормыш юлы аның эшчәнлеге белән бик тыгыз бәйләнештә була. Һәм инде без нәрсәләр белән шөгыльләнүе, нинди тормыш ситуацияларында калуын, һәм инде шунарга мөнәсәбәтле нинди хезмәтләр белән мәшгуль булуын аңлый алабыз. Ул 1869 елның 20 февралендә хәзерге Әгерҗе районында имам мөдәррис Ниматулла улы Габдулгаләм хәзерге гаиләсендә туа. Димәк, бу Татарстанның хәзерге Әгерҗе районында. Башлангыч белемне әнисеннән ала. Әнисе Габдулбанат шулай ук имам мөдәррис кызы булып, үз чоры өчен бик тә белемле була. Һәм инде кызын гына түгел, имам мөдәррис булгач инде, имам хатыны була бит инде. Бу абыстай инде башка кызлар белән бергә үзенең кызына да гарәп фарсы телләрен өйрәтә. Һәм бик кечкенәдән инде Мөхлисә китап укырга ярата. Һәм билгеле булганча инде ул Кыйса Юсуф, Кисекбаш, Мөхәммәдия, Бәдәвам әсәрләрен укый һәм инде сак-сак мөнәҗәтләрен яттан белә. Һәм шундый бик тә тырыш кыз бала була бу. Ул инде менә шул әнисенең өйрәткәннәренә риза булмыйча, һәр вакытта ике абыйсы бит инде Губайдулла белән Габдулла, аларны һәр вакытта борчып тора дип язылган инде монда. Абый бу нәрсәне аңлата, бу фарсы телендә нәрсәне аңлата, гарәп телендә нәрсәне аңлата дип инде һәр вакытта алардан менә шундый сораулар биреп, үзлегеннән, абыйларыннан тырыша инде әйтелә инде монда менә чыганакларда. Менә шушы абыйларының мәдрәсәдә алган белемнәре нигезендә ул хәтта шушы ирләр ала торган гыйлемне үзләштергән була. Хатын-кызның бит инде төп вазифасы ул гаиләдә булу һәм гаиләдә бала тәрбияләү. Һәм инде 1887 елда ул 18 яшендә тутырмаган килеш аны Мезелә өязендәге Мәчет авылындагы муллага, үзеннән шактый улы кешегә кияүгә бирәләр. Һәм инде бу инде чорының белемле кызы буларак ире белән бергә мәдрәсәдә укытырмын дип хыяллана. Ләкин ире монарга рөхсәт бирми, бу эшкә рөхсәт бирми. Һәм ул инде бу аның рөхсәт бирмәүенә бик тә борчыла. Һәм инде бер артлы ул ике кыз бала таба. Ләкин бер кызы үлә. Һәм үзенең асрауы кыз бала тапкан вакытта үлеп китә. Һәм инде үзенә менә шушы асрауның кызын ала һәм үзенең кызының исемен куша. Биби Наҗия исемен инде. Һәм менә шушы баланы тәрбиягә алып, кабаттан бер кыз таба инде һәм менә шушы ике кыз бала белән юанып инде аларны укытып, менә шулай яши башлый. Бердән-бер көнне сеңлесенең хәлен белергә дип абыйлары киләләр, Габдулгаләм белән Габдулла. Һәм инде ул үзенең шушы тормышына
риза булмыйча абыйларына ияреп, әти-әниләре янына кайтып китә иш булбыйга. Ләкин менә күрәсең инде язмышы шулай булгандыр инде аның, тәкъдирендә шулай язган булгандыр дип әйтелә инде. Абыйлары бу чорда инде 1895 елда яшьләрне тәрбияләү өчен яңа төр мәктәпләр булдыру турында хыялланып йөриләр. Һәм инде аларның максатлары була кыз балаларын да укытырга. Кыз балаларга да мәдрәсә ачырга. Ләкин инде тәҗрибәле бит инде укымышлы кызлар, мөгаллимнәр ул вакытта җитешми. Һәм инде алар менә шушы сеңелләренә, Мөхлисә абыстайга инде бу эшне тапшыралар. Һәм инде үзләренең хатыннары Нәсимә белән Хөсни Фатыйма белән берлектә алар Яңатыр кызлар мәдрәсәсе, Дарул Мөгаллимат укытучылар институты оештыру эшенә керешәләр. Һәм инде 1901 елда моңа кадәр татар дөньясында булмаган кызлар өчен яңа 6 сыйныфлы уку йорты ачыла. Һәм инде Мөхлисә абыстай аның мөдире итеп билгеләнә. Монда инде бу укытучылар институты дип атала инде бу, мөгаллимәләр әзерләү уку йорты, укытучылар институты. Монда инде ул мөдир итеп билгеләнә. Монда дини гыйлемнәр белән бергә төрле дөньяви фәннәр дә өйрәтелә. 5 елдан ачыла монда рус теле төркемнәре. Һәм инде бер бүлеге хәтта рус-татар бүлеге дип ачыла. Менә шундый укытучылар институты була инде бу. Һәм әлбәттә инде Мөхлисә абыстай үзенең ир туганнарына таяна. Чөнки хатын-кыз буларга инде үзенең ниләренә, абыйларына таяна. Һәм инде аны Мулла абыстай дип йөртә торган булалар. Мулла абыстай. Бу инде шул заман өчен, хатын-кыз өчен бик тә зур дәрәҗә инде. Димәк, бу инде шу абыйлары дәрәҗәсендә, имамнар дәрәҗәсендә булган, югары белемле булган дип аңлатыла. Һәм инде 7 елда менә шушы укытучылар, хатын-кызларның укытучылар мәдрәсәсе, татар мәктәпләрендә укыту мөгаллим, укытучы мөгаллимә исеменә таныклык бирә торган була. Ләкин менә бу таныклык беренче мәртәбә менә шушы Ишбулбуй мәдрәсәсенә бирелә. Чөнки мәхәлле бу Оренбург дини идарәсе генә бирелә торган була менә бу таныклыкны. Һәм инде алар беренче мәртәбә менә шундый уңышларга ирешәләр. Бу институтка килгәндә инде мөгаллимәләр мәдрәсәсенә килгәндә инде без инде безнең дин нигезләре, дөньяви фәннәр, төрки, татар, гарәп, фарсы, рус теле, география, тарих, риторика, математика, зоология, ботаника һәм инде хатын-кызлар өчен әхлак, гигиена, балалар тәрбиясе, хәтта йорт хуҗалык эшләрен алып бару, кул эшләре кебек дәресләрдә кергән. Димәк, инде бу хатын-кызлар өчен бик тә кирәкле фәннәр булып торалар. Һәм инде монда инде шулай ук 3 айлык җәйге курслар эшләгән. Бигрәк тә инде менә шушындый зур уку йортына инде Россиянең төрле почмакларыннан килгәннәр, Казаннан да килгәннәр, Себердән дә, Казакстан, Ташкент, Уфа, Бөгелмә, хәтта Уфаның үзендә андый уку йортлары ниләр булса да инде. Төмән, Әстерхан, менә шундый даны еракларга таралган уку йорты булган. Һәм инде хәтта хатын-кызлар күкрәк балалар белән килгән дип әйтелә. Шул дәрәҗәдә хатын-кызның белем алырга омтылышы көчле булган. Менә шушы мөмкинлектән алар нык файдаланганнар. Һәм инде менә 5 елларда, 7 елларда бит инде җәдид мәктәпләрен ябу, буларны инде үзенә күрә ябу эше башланып киткән. Һәм инде менә бу 11 елда инде бу мәдрәсә ябылган. Ләкин Мөхлисә абый моның белән генә шикләнеп калмаган. Ул 12 елда Троиц шәһәренә китә. Һәм менә шушы Ишбулбуйда ачылган мәдрәсәнең дәвамы буларак ул инде Троицкида менә шушы бу тәҗрибәсе нигезендә, хатын-кызлар мәктәбенең бу тәҗрибәсе нигезендә нәкъ шундый типтагы монда әйтелгән яучыларның матди ярдәме белән
сәүдәгәр яучыларның матди ярдәме белән хатын-кызлар мәдрәсәсе ачуга ирешә. Димәк, бу эшнең тагын башка җирдә дәвам итә дигән сүз. Һәм инде мөгаллимәләр семинариясын ачуга ирешә. Әлбәттә, инде бу чорда инде, монда инде 17-нче елда тагын бик тә зур бер аның тормышында вакыйга булып ала. Ул инде мөселманнар диния нәзарәте әгъзасы казыя итеп сайлана. Димәк, менә шул дәрәҗәдә гыйлемле ханым була инде бу, абыстай була, хәтта аны казыя итеп куялар. Һәм инде ул Ризатдин Фәхреддин берлектә, менә шушы дини белгечләр белән берлектә казыя ролендә йөри. Һәм инде нәрсә әйтергә кирәк? Быел бит инде безнең тел елы, һәм инде мин сезнең мәктәптә, сезнең мәчеттә дә, Җәмгыять мәчетендә һәм Рамазан мәчетендә татар теле курслары алып бару сәбәпле тел елы уңаеннан Мөхлисә Бабуйның бик тә кирәкле бер сүзе, фикерләре бар. Ул Сөембикә журналында бу хакта язып чыга. Һәм нәрсә ди? Безнең телне сакларга кирәк, ул телне әни балаларга өйрәтергә тиеш, гаиләдә өйрәтергә тиеш. Шул вакытта гына без телебезне саклап калабыз дигән фикере бар. Һәм бу инде бүгенге көндә дә безнең бик актуаль яңгырый. Һәм инде гомере бик аянычлы тәмамлана, 37-нче елда нигезсез гаепләнеп кулга алына һәм инде кабаттан исем аклана. Һәм нәрсә әйтергә кирәк? Йомгаклап инде сүземне йомгаклап шуны гына әйтәм. Бу инде безнең тарихыбызда, гомумән татар дөньясында гына түгел, бөтен мөселман дөньясында дип әйтелә, бердән-бер казыя, иң төпле белем бирә торган мөгаллимәләр мәдрәсәсенең җитәкчесе һәм инде үз фикерендә нык торучы менә шундый ханым. Һәм инде без моның белән горурлана алабыз. Сорауларың булса. Алхамдулиллах, Аллаһ разы булсын. Аллаһ булса, бик файдалы белемнәр алдык. Ханым вакытлы да булды, шуңа күрә бик күп рәвештә булды. Хәзер инде без сүзне бирәбез Рахманов Раил Рафагат улына, ул безнең Мамадыш мәдрәсәсенең мөгаллиме, һәм инде Россия Ислам институтының магистры. Һәм инде анда игътибарланып тыңласагыз, бик мөһим информациялар алырга була. Чөнки мен анчасын карап чыктым инде. Анда Куранчылар дигән безне кызыксындырган темада әз генә булса да информация алачакбыз, чөнки ул бүгенге көндә бик актуаль информация. Шуңа да сүзне бирәбез Рахман Раил хәзрәткә. Ассаламу алейкум хәзрәт. Бисмилlah, башлап җибәрәбез. Минем микрофон кабызмаган булганда. İşte Hazret, Әйдәгез башлагыз. Әле генә эшләй башлады. Elhamdülillah Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Минем чыгышымның темасы ул 19-нчы һәм 20-нчы гасыр башында татар галимнәре хезмәтләрендә сөннәтнең әһәмияте һәм роле дип атала инде. Моның менә бу темасы да бик туры килеп тора, чөнки Ризатдин Фәхреддиннең сүзләренә карасаң, бездә бигрәк тә менә бу хадиснең, сөннәтнең өйрәнелү вакыты бигрәк тә шушы 19-нчы гасырга туры килә инде. Без алар турында сөйләп китербез. Менә бу теманың дигәндә бу эшчәнлекнең, аның әһәмиятлеге турында гына әйтеп китәсе килә, чөнки менә бу безнең татар галимнәре турында бер төркем кешеләр дигәндә бар, алар әйтәләр, менә безнең татар галимнәре сөннәтне өйрәнмәгән, алар хадискә әһәмият бирмәгән дип дигән сүзләр дә ишетелә. Һәм икенче тараф бар инде, алар әйтә, менә бу хадис, сөннәт ул кирәк түгел, безгә Коръән дә җитә дип, менә шушы Коръәнчылык идеологиясын алга сөрүчеләр дә бар. Ләкин без менә күрсәк, карасак, менә инде сөйләгәндә дә ишетербез, безнең татар галимнәре бик әһәмият биргәннәр, өйрәнгәннәр, хезмәтләр язганнар.
һәм инде хәтта шушы Коръәнчелек идеологиясына каршы да аерым бер хезмәте бар. Алар турында да сөйләшеп китербез. Һәм менә бу фәнни яңалык ягыннан карасак, менә бу теманың бездә булган мәгълүматлар буенча, менә бу 19-нчы һәм 20-нче йөз башында татар теологлар арасында сөннәтнең роле һәм урыны дигәндә ул җитәрлек өйрәнелмәгән. Һәм менә бу хезмәткә керешер алдыннан да мин өйрәнә башлагач, шундый бик күп кешеләрдән дигәндә хәзрәтләргә, архивларда йөрергә туры килде һәм чынлап та әзрәк кенә авыррак булды. Бу тема буенча безнең хезмәтләр бик әз өйрәнелгән. Шуңа да бүгенге көндә бу мәсьәләне күтәрсәк, менә без өйрәнсәк, киләчәктә инде бу бик яхшы булыр иде инде. Ул менә бу сөннәт, шулай хәдис, алар синонимнар инде. Хәдис сүзе ул шул сөннәтнең бер синонимы булып тора инде. Гомумән хәдис, сөннәт ул Пәйгамбер Мөхәммәднең ул яшәү рәвеше, аның сүзләре, аның гамәлләре, башка кешеләрнең берәр төрле гамәлләрен инде хуплауы яки хупламауы, менә шушы сөннәт хәдис дип атала инде. Шуңа күрә менә бу хәдис, сөннәт ул безнең динебезне икенче Коръәннән кала икенче төп чыганак булып тора. Ул безнең Коръәнне тагын да тулыландыра торган бик мөһим гыйлемнәрнең берсе, чөнки Коръәндә бит инде Аллаһ Тәгаләнең намаз укырга, ураза тотарга, хаҗ кылырга әмерләре бар, әмма дә ләкин нинди рәвештә намаз укырга, ничек итеп хаҗ кылырга, ничек итеп ураза тотарга, аны без инде табабыз һәм тулыландырабыз шушы Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләре белән инде. Һәм безнең шушы хәдис гыйлеменең, сөннәтнең иң асылы ул безнең төп 6 китап санала инде. Ул Сахих аль-Бухари, Сахих аль-Муслим, Сунан Абу Давуд, Җами ат-Тирмизи, Сунан ат-Насаи, Сунан Ибн Маҗах китаплары инде. Бу безнең иң Коръәннән кала инде. Коръәнне тулыландыра торган иң мөһим хәдиснең китаплары инде. Һәм безнең инде үзебезнең татар галимнәренә кайтсак, менә ул Ризаэддин Фәхретдиннең сүзләренә карап, аның китапларыннан караса, ул әйтә, менә бездә шушы 19-нчы гасыр ахырында, 20-нче гасыр башында инде хәдис гыйлемен, сөннәтне таратуга иң зур өлеш керткән галим дип ул Алимҗан Баруdiне әйтә инде, аның фикере буенча инде. Чөнки Алимҗан Баруди менә иң беренче галимнәрдән кем менә шушы Күтүб Ситтәне инде өйрәнеп чыгып һәм шушы китаплар нигезендә ул Арбаинат 40 хәдисләр җыентыкларын туплый. Ул безнең аны 3 китап итеп яза инде. 3 китап була. Беренче мустава, икенче мустава, өченче мустава дип инде һәрбер китапны ул шушы Сахих хәдис җыентыкларыннан, Бухари һәм Муслим җыентыкларыннан җыйны һәм калган икенче, өченче эшләрен Имам Маликның Муатта җыентыгыннан, Насаи, Абу Дауд җыентыкларыннан җыеп туплый һәм шулай Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укыту программасына кертә. Һәм тагын Алимҗан Баруdiның бик зур хезмәте була. Ул менә Ад-Дин вал Адаб журналы бит инде ул чыгара башлый. Барчабыз да моны белә. Һәм шунда аерым хәдискә багышланган рубрика ачып җибәрә ул. Ул анда берәр хәдисне ала һәм шушы хәдисне ул шарыклый, бәян кыла. Һәм шулай Пәйгамбер саллаллаһу кагылышлы сирага, аның сыйфатлары, аның әхлаклары турында шулай бүлек алып бара башлый инде Алимҗан Баруди. Менә чынлап та бик зур сөннәт гыйлемен, хәдисләрне инде алга сөрүче галимнәрдән була. Һәм безнең менә татарлар арасында шулай киң таралган хәдис җыентыклары була. Бу шулай күрсәтә безнең татар халкы, безнең галимнәребез дә инде хәдис китапларын укыганнар, өйрәнгәннәр. Мәсәлән, архивларда шулай бүтән галимнәрнең хәдискә кагылышлы хезмәтләреннән күрсәк, бездә менә кайбер киң таралган китап була. Ул безнең төрек авторлыгы астында язылган китап. Ул Мөхәммәд Ариф бек авторлыгында 1001 хәдис бик тә популяр булган инде. Бу иң популяр
китап булса булган дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Шуннан соң инде Әт-Тәбризинең инде Мишкәтул Масабих бу китаплар инде бүгенге көндә дә үзенең актуальлыгын югалтмый. Бүген дә без күрәбез бу китапларны инде. Шулай ук монда нигә слайдка кертмәдем инде. Мәсәлән, шулай кутси хадислар өйрәнелгән безгә, кутси хадисларның җыентыгы, мәсәлән, Мулла Мухаммад Җамил һәм шулай Мухаммад Аз-Зарифның кутси хадислар дигән җыентыклары очрый. Шулай ук үзебезнең татар галиме Абу Хасан Ал-Атулла Курсавийның китабы Риқақ дигән хадислар җыентыгы булган. Алар шулай ук кайбер мәдрәсәләрдә укытылган. Имам Ан-Науийның 40 хадис җыентыгы шулай ук татарларда киң таралган булган. Менә бу китапларның таралуы да безнең архивларда булуы, кайбер галимнәрнең китапханаларында булып күрсәтә, бу гыйлем югалмаган, ул өйрәнелгән. Һәм мәсәлән, шулай күчик яңадан инде кайтып тик конкрет галимнәргә, мәсәлән, Шихабетдин Марҗаниның хезмәтләренә карасак, аның аерым сөннәткә кагылышлы хезмәтләрен таба алмадык, әмма дә ләкин аның менә бу бүтән төрк фәннәр хезмәтләрендә хадисның, сөннәтнең өйрәнү, уку әһәмиятлеген язган мәкаләләре бар. Шулай ук мәсәлән Назаратул Хак китабын карасак, анда кереш өлешендә бик күп хадисның әһәмиятлеген өйрәнергә кирәк булган сүзләр чорый. Һәм ул гына да түгел, хәтта ул анда хадис нинди квалификацияга бүленә, анда менә бу мутаватир, ахад, машһур, анда бөтен шунысын санап күрсәткән инде. Менә бу күрсәтә безнең Шихабетдин Марҗани әле ул хадис гыйлемендә дә бик тирән белгеч булуын ассызыклый. Чөнки ул бөтен квалификацияларын кайчан алына, кайчан бу риваят, бу равидан бу хадис алынмый, бөтенесен бәйнә-бәйнә безгә аңлатып бирә. Аерым хезмәтләр булмаса, һәм аның менә китаплары булган, тупланган каталог бар, аның китапханәсеннән инде менә анда да күренә бик күп хадис китаплары булуы инде. Менә шулай бит инде дәлил булып тора, безнең галимнәребез китапханәләрендә хадис китаплары булу, алар аны өйрәнгән һәм инде укыганнар. Һәм шулай ук инде һичшиксез инде иң каты сөннәтне популярлаштырган безнең галимебез ул Ризаетдин Фахретдин. Аның инде бүгенге көндә дә мәдрәсәләрдә укыткан Җавамил Кәлам шәрхи китабы бар бит инде. Анда Ризаетдин Фахретдин шушы китабында 366 хадисне шәрхле бәян кыла инде. Әле ул менә 100 ел элек язылган китап булса да, без аны укып бүген инде күрәбез. Ул вакыттагы темалар бүгенге көндә дә ничек мөһим булуын, ул бүгенге көнгә язылган кебек тоела инде. Һәм шулай аның менә Күтүбү Ситтә муаллифләре 6 китап һәм аның авторлары дигән китабы бар. Бүгенге көндә Риу тарафыннан да чыгарылды инде, шулай мәдрәсәләргә укырга тәкъдим ителә. Аның шулай дини иҗтимагый мәсьәләләр җыентыгында да сөннәткә кагылышлы аерым бер бүлеге бар. Ул аның турында яза инде. Һәм әле бу безгә менә ирешкән китаплар гына, әле ишеттем шушы өлкәдә эшләгәндә дә инде Уфада архивта сөннәткә кагылышлы булган тагын китаплары бар дип инде кызганычка каршы ул безнең телгә күчерелмәгән инде, чыгарылмаган инде. Ләкин әле менә бу безгә таныш булган китаплардан да кала әле башка китаплары да бар инде. Һәм менә Муса Бигиевне аерым әйтеп китәсе килә. Әйе, Муса Бигиев күбрәк инде менә фикъ, Коръән буенча күбрәк язган, сөннәт буенча алай күп язмаса да, әмма ләкин нәрсәсе белән аерылып тора бу галим безнең. Ул мәсәлән әйтеп китик башта, ул Әл-Муаттага инде Имам Маликның бит хадисләр җыентыгына кереш өлеш язган. Шулай Ибн Хаҗарның Булугул Марам китабына кайбер тәгълиқатлар кылган. Һәм инде иң мөһиме да слайдка кертелгән. Аннан ахыры иң мөһиме, сөйләп кенә бетерим. Ул Китабу Сунна язган,
Сүннәт китабы дип атала. Менә бу төп китап булып тора, бердән-бер галим нәрсә Коръәнчылык идеологиясына каршы, русча әйтсәк, опровержение дигәндә китап яза. Чөнки ул менә бу ул яшәгән заманда Пакистанда, Һиндстанда шушы Коръәнчылар тарафы чыга һәм ул гарәп телендә аларга каршы шушы китапны язып чыга һәм сүннәтнең әһәмиятлеген раслый. Ул берничек тә инде Коръәннән аерылып була алмый. Коръән белән сүннәт гел бергә һәм берничек тә аларны аерырга ярамый дип шундый көчле бер хезмәт язып калдыра. Һәм менә бу безнең татар галимнәр арасында бердән-бер галим кайсысы аерым менә бу Коръәнчылык идеологиясына каршы торырлык шундый җитди бик хезмәт язган, бик мөһим. Әмма ләкин бик кызганыч, бу хезмәт безнең гарәп телендә генә һәм ул татар теленә дә һәм рус теленә дә инде тәрҗемә ителмәгән. Һәм менә бу гарәп телендә дә булган, ул PDF форматта гына бар, әмма ләкин әле анда да теге кайбер төзәтмәләр кертергә кирәк. Анда да теге кул язмадан гына күчергәннәр. Анда да инде әзрәк кенә теге җитешсезлекләр бар инде. Хәреф хаталары ягыннан инде шундый гарәп теле ягыннан. Булай менә ул хезмәт бик көчле һәм бик тә яхшы булыр, әгәр дә ул бүгенге көндә үтә дә мөһим, актуаль, безнең телгә дә тәрҗемә ителсә. Шуңа күрә нәтиҗә ясап шуны гына әйтәсе килә, безнең татар галимнәре арасында да хәдис сүннәт гыйлеме ул өйрәнелгән, хезмәтләр язылган һәм безнең татар галимнәрендә сүннәткә әһәмият бирелмәгән дип әйтү ул зур хата. Чөнки без кыскача гына күреп тордык инде, китаплар язган, әле язып кына калмаганнар, алар китаплар язып программаларга керткәннәр, журналларда аерым рубрикалар ачканнар һәм сүннәтне инкар итүчеләргә шундый бик көчле, бик дәлилле, бик асыл дигәндә дәлилләр белән кайтаваз язганнар инде. Анда безгә менә бу мирасны өйрәнергә кирәк һәм тырышырга менә үзебезнең бу көндә мәчет мәдрәсәләрдә сөйләргә, укытырга. Чөнки кешегә менә шушы бигрәк тә Коръәнчылык идеологиясе кермәсен өчен инде безнең бабаларыбыз өйрәнгән, әгәр дә ул андый мөһим, кирәкле тема булмаса, өйрәнмәсләр иде инде. Әмма ләкин без һәрберебез белә инде, чөнки Нәҗм сүрәсендә 3-4 аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям үзенең нәфесеннән генә бер нәрсә дә әйтми, ул бары тик әйтә, без иңдергән вахйны гына җиткерә ди. Күрә менә бу инде безнең төп дәлил булып тора. Пәйгамбер саллаллаху ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан әйткән сүзләрне вахй рәвешендә инде сүзләре белән безгә җитештерде, ирештерде. Аллаһ рәхмәтенә булыгыз, хәзрәт. Үзегез әйткәнне монда инде көтеп утырмыйк инде без, ул Муса Бигиевнең тәрҗемә әйткәнен сездән көтәбез. Ул тәрҗемә. Аллаһ рәхмәт. Бик мөһим китап. Рәли хәзрәткә Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм инде без сүзне бирәбез безнең соңгы чыгыш ясаучы, безнең Фәхретдинова Сүмбөлә Мансур кызына. Ул инде безнең Россия Ислам институтының теология факультетын тәмамлаган. Һәм инде Фәхретдин турында, Фәхретдин рухани галим дигән Фәхретдин хәзрәтләренең тагын бер ягын, инде галимнең төрле талант якларының бер ягын тагын яктырып китә дип düşünәбез. Әйтәгез, сүз бирәбез. Көтәбез, әйтәгез, Фәхретдин Сүмбөлә Мансур кызын. Хәзер алар монда күренә башладылар ахырсы. Алар икесе бергә. Гөлфия ханым, сезнең яндамы? Сүмбөлә ханым. Бергә булабыз дигән юл. Каян сөйләргә мен? Хәзер җайларлар. Ризаттин Фәхретдин рухани галим. 19 гасыр урталарында татар халкының иҗтимагый мәдәни тормышында җитди үзгәрешләр башлана. Күбрәк дини реформалаштыру, аны чорга, заманга иракташтыру мәсьәләсе көчле бәхәсләр уята.
Мәдәни тормышта исә китап басу, мәдрәсәләрдә укыту, ысулын үзгәртү, дөньяви фәннәр өйрәтү, чит телләр, айрым алганда урыс телен өйрәнү һәм башка үзгәрешләр көн тәртибенә килеп баса. Мәгърифәтчеләр эшчәнлеге киңәя барып, яшәешнең яңадан-яңа катламнарына үтеп керә, бурыч максатлар үзгәртүгә бәйле рәвештә ана яңа баскычы, җәдитчелек хәрәкәте барлыкка килә. Әлеге хәрәкәт бер яктан дини реформалык, икенче яктан китап басуны, гәзит чыгару, милли телне камилләштерү, укыту системасын үзгәртү, күз алдында тоткан мәдәни эшчәнлекне, өченче яктан сәяси партияләр төзү аша реформа юлы белән дәүләт күләмендә милли мәнфәгатьләрне яклауны күздә тоткан сәяси мәсьәләләрне туплый. Иҗтимагый тормыштагы әле үзгәрешләр бер яктан татар мәдәниятына көчле йогынты ясый һәм икенче яктан мәгърифәтчелек идеяләрен тарату, халыкка җиткерү бурычы куела. Шушы чорда танылган фикер иясе, дин галиме, җәмәгать эшлеклесе, тарихчы, журналист, педагог һәм әдип, гомумән энциклопедик характердагы эшчәнлек алып барган Ризатдин Фәхретдин татар халкы тарихы, дин, фәлсәфә, әдәбият, халык авыз иҗаты, педагогика һәм башка мәсьәләләргә караган тармак юнәлешләрдә яңа сүз әйтә, җитди башламачларга нигез сала. Мәдрәсә белемен алган, ислам тәгълиматын тирәнтен үзләштергән, дини нәзәрәтендә мөһим вазифа башкарган Ризатдин Фәхретдин дөнья тормышы өчен дин һәм дөнья гыйлемнәрендә белү тиешле дигән фикер әйтә. Ул заман үзгәрешләрен ачык тоемлап, киләчәкне дөрес күз аллаучы кеше буларак, милләт язмышы дөнья цивилизация үсеше белән бәйләп карый. Динебез белән бәйле кыйммәтләргә ныклап тайыну белән бергә урыс һәм Авропа канашлары өйрәнү үзгәрешләрне яклый. Шуңа бәйле авторның дини этик фәлсәфи карашларын чагылдырган мәсьәләләрнең иң мөһимнәрен ислам диненә караш, аның асылын аңлату белән бәйле дини фәлсәфи фикерләр куела. Галим Миркасим Усманов Риза Кази Фәхретдин эшчәнлегенең кайсын ягын гына, нинди генә өлешенә кагылсаң да, киң колачлы эрудициягә нигезләнгән, мәгәр үзара мөстәкыйль булган махсус белемнәр, ориентиристик һәм дини фәлсәфи гыйлемнәр кирәклеге күренә ди. Шушы мөнәсәбәттә рәвештә инде тикшерүләр шактый булуына карамастан, Ризатдин Фәхретдин мирасын өйрәнү мөһим ди. Ризатдин Фәхретдин 1891 елда дини нәзәрәтендә казылык вазифасын башкарганчыда, ул нәзарәт архивында бик күп чыгынакларны өйрәнә. Соңрак ул казылыктан азат итүне сорый, ләкин озакта үтми 1903 елда май айында Мәскәүдә уздырылган бөтен дөнья мөселманнар курултаенда яңадан дини нәзарәтендә аны казый итеп сайлыйлар. Ул 1918 елда Оренбургтан Уфага шәһәренә күчә. Бераз казый булып эшләгәч, мөфти вазифасын башкаручы итеп 1922 елда аны мөфти итеп билгеләр. 1926 елда Ризатдин Фәхретдин Мәккәдә уздырылган мөселманнарның бөтен дөнья курултаенда катнаша. Саф гарәп телендә курултайга рәислек итеп, аның эшен җитәкли. Үзенең биредә ясаган чыгышы сәбәпле һәм курултай эшен бик белеп барганлыктан, аның дәрәҗәсе бөтен дөнья мөселманнары алдында үсә. Исламият белгече буларак аның даны бөтен дөньяга тарала. Анда алдагы чыгыш ясаучыларда безнең Ризатдин Фәхретдин хезмәтләрен әйтеп киттеләр. Мин үземнең чыгышымда күбрәк Җавамил Кәлим шәрхе, хадисләр җыентыгына тукталып китәсем килә. Бу китап, Җавамил Кәлим шәрхе китабы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм төрле мәсьәләләргә багышланган 344 хадисенә галим тарафыннан гаять зур һәм киң итеп бирелгән аңлатма шәрехләрдән тора. Китапта җәмгыятькә мөнәсәбәтле шактый гына дин һәм иҗтимагый фикерләр тупланган. Җавамил Кәлим ягъни инде сайлама хадисләр җыентыгы. Чиратта хадис гыйлеменә багышланган дини теологик хезмәт булса да, ул 20-нче гасыр башында татар дини һәм иҗтимагый фәлсәфи фикернең әһәмиятле бер чыганагында булып тора. Менә безнең инде җәмгыятьтә киң таралган садаха тарату мәсьәләсендә төрле карашлар, төрле фикерләр бар. Матбугатта да бу темага күп фикерләр языла. Шушы сайлана хадисләр җыентыгында 200-нче хадистә хадисне китереп китәсем килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең байлыгы булган һәм әгъзалары сәламәт булып кәсеп кылырга кешеләр җиткән кешеләр өчен садаха сорау хәләл түгел ди. Моны ничек аңлатасың, Ризатдин Фәхретдин? Сорау тел белән сорауга хас түгел, хәл тел белән сорау да хәләл түгел. Садака кабул итү зарурат һәм ихтияҗ нисәбеннән генә дөрес булып, зарурат беткәннән соң аны кабул итү әдәп әхлак каршында тыелган. Садакалары тәртипсез булган кавемнәр бай һәм мәдәният кәсеп итә алмыйлар. Байлык белән мәдәният булмаган җирдә гыйлем үсми, дәвам итә алмый. Гыйлем һәм мәдәният булмаса дин яшәми. Шәригатебез садака хакында бик яхшы тәртипләр төзеп калдырган ва садака белән гомуми
милләт файдасы өчен бик кулай ишекләр ачкан инде. Ул бик аяныч итеп әйтә, ислам дөньясы, мөселманнар бу турыда җиңел карадылар ди. Бу шулай инде моннан 100 ел әйтелгән фикер булса да, бу һаман шулай дәвам итеп тора ди. Без инде бүгенге көндә шушы фикерне Ризатдин Фәхретдиннең ассызлыклап әйткән сүзен бу һаман безнең көндә шулай дәвам итеп торганын күрәбез. Кызганычка каршы гыйлем җитмәү сәбәпле һәм шулай ук хадис гыйлемен белмәү сәбәпле, Коръән тәфсирен аңламау сәбәпле безнең гади халык садаха өлешенә алыш-биреш итеп, мин сиңа, син миңа дигән шундый Коръән мәсьәләләрендә кызганычка каршы моны даими күрергә туры килә. Менә шушы садахалар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткәнчә, Аллаһ Тәала Коръәндә кушканча дәвамлы була торган җирләргә, мохтаҗларга, аның кушылган җирләренә генә биреп, мәчетләр файдасына бирелсә, һәм шулай ук менә гыйлем артуга сәбәпче булган мәдрәсәләрдә безнең яшь хәзрәтләребез, менә бүгенге чыгыш ясаган хәзрәтләребез арасында да хезмәт хакы булмау сәбәпле авыл җирләрендә бигрәк тә инде чарасыздан бишара дигән кебек инде өлкән яшьтәге бабайлар гына мәчет эшләрен алып баралар. Менә шушы садахалар тәртипле, тиешле җирләргә мәчет файдаларını тапшырсалар, имамнарны карау, аларга хезмәт хакын бирүгә тотылсалар, безнең динебез тагын да алгарак китәргә, чөнки менә шу гыйлемне хәзрәтләребез үзләре артыннан, үзләренең гыйлемнәре белән, үзләренең әхлаклары белән безнең халкыбызны ислам диненә якын итәргә бер сәбәпче булырлар иде. Менә шулай акча бәрабәренә Коръән чыгу турында да Ризатдин Фәхретдин аңлатмасын китереп китәсем килә. Акча бәрабәренә дигәч тә Коръән уку яки Коръән чыгу өчен мәгълүм суммага килешү вә нотариус яки волоска барып язышу дигән сүз түгел. Бәлки Коръән укучыга, бәс чыгучыга кеше үзе эченнән генә шул хезмәт буш булмаслыгын белсә, шушы уку акча бәрабәренә була дип аңлата ул. Акча нияте белән Коръән уку һәм Коръән уку нияте белән акча бирү Расулуллаһ һәм аның сахабалары заманында булган юк һәм моңа хаҗәттә булганы юк иде ди. Коръән инде аңлатып китә. Хәзер инде безнең хәзерге заманда күп мөселманнар инде мәдрәсә бетермәсә дә Ихлас һәм Фатиха сүрәләрен беләләр. Шушы сүрәләрне укып, үзләре дога кылсалар хәерлерәк булыр иде дип аңлата инде. Менә шу Ризатдин Фәхретдин әйткән сүзләр бүгенге көндә дә актуаль һәм шушы Пәйгамбәребезнең сайлама Ризатдин Фәхретдин сайлама хәдисләре җыентыгындагы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисен әйтәсе килә. Тагын бер кат исегезгә төшерергә, сезнең иң хәерлегез Коръәнне өйрәнгән һәм башкаларга да өйрәткәннәрегез ди. Ризатдин Фәхретдин турында бик күп галимнәр уңай фикерләр әйткәннәр. Кайберләрен сезгә әйтеп китим. Шәрих һәм Исламият белгече Равил Үтәбәй Кәрими әйткәнчә, Ризатдин Фәхретдин Җавамил Кәлим шәрхе һичшиксез кыйммәтле хезмәттер. Ул һичшиксез укучының мәгълүмат даирәсен арттыра, киңәйтә. Тарихи хәтеребез, милли ва сияси аңыбыз ниндидер дәрәҗәдә зәгыйфләнгән бер дәвердә мөкатдәс хәдисләребезне аңлап уку, тормыш уңайсызлыкларыннан котылырга, бик күңелләргә шатлык китергә, бызык нәфис теләкләрен читкә куярга, рухларны яхшы тәрбияләргә, иң мөһиме сабырлык, тыйнаклык, үз-үзеңә тәнкыйди караш, бер-береңне ихтирам итү мәктәбе булырга ярдәм итә ди. Ризатдин Фәхретдин хезмәтен өйрәнгән галим Әнвәр Хәйри дә Ризатдин Фәхретдиннең чын мәгънәсендә бик галим булуы, аның теләсә нинди дини мәсьәләләргә калган хезмәтләрендә язылган бөтен мәгълүматында бутамыйча бер фәнни системага сайлап эшләвендә күренә ди. Шулай ук менә соңгы елларда инде ул вафат галим педагог Билказиханов Ризатдин Фәхретдин хезмәтләре буенча балалар бакчаларында, мәктәпләрдә дини тәрбияләр, әхлак тәрбияләре китергән китаплар чыгарды. Ул педагог галим бик күп тырышлык кертте үз өлкәсендә, балалар бакчаларында, кайбер мәктәпләрдә шу тәрбия эшләре Ризатдин Фәхретдин хезмәтләре буенча алып барды. Ләкин кызганычка каршы без күрәбез инде бу инде әле соңгы вакытларда тукталып калган кебек тоела. Менә шу Билказиханов галим педагог буларак Ризатдин Фәхретдин хезмәтләрен бәяләп булай ди. Ризат Фәхретдин дин тарихын бүтән нечкәлекләре белән өйрәнгән галим буларак, аның кануннарына җаны тәне белән ышанган һәм меңәрләнгән шәхесләрнең тормышына диннең бары уңай тәэсир ясаганын өйрәтеп,
шул бай тәҗрибәне милләткә җиткерүне максат итеп куйган. Аның хезмәтләре балалар бакчаларыннан алып югары уку йортларына кадәр шәхес тәрбияләренең бер бөтен фәнни институт әзерләгән тәрбия программасының төп бүлекләрен эченә ала ди. Инде безнең соңгы елларда мәчет кибетләрендә дә һәм татар китаплар сатылган кибетләрдә дә мөрәҗәгать итеп сорап караганым бар. Иззәтдин Фәхретдиннең шу сайлама хәдисләр җыентыгын алып булмый. Менә шу китапны яңадан бастырып, киң халыкка таратырга иде. Анда шу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисләре бөтен тормышка яраклаштырып, киңәйтеп аңлатылган. Халык аны укып чыкса, нәрсә булса да бар гыйлем алырга бик булыс бер сәбәп булыр иде. Шу китапны менә бу елгы елда без инде татар галимнәренең хезмәтләрен өйрәнгән елда шу сәбәпчеләре булсагыз иде, кемнәрдер ишеткән шу Иззәтдин Фәхретдиннең сайлама хәдисләр җыентыгын бастырып чыгарырга. Тагын шунда әйтәсем килә, инде әйтеп үтелде Әхмәт Хади Максуди мөгаллим әүвәл китабы турында мөгаллим Сәнине, менә Аллаһның рәхмәте булсын, аны кемнәрдер шулай яңартып, матур иттереп, төсле итеп чыгардылар. Аллаһ Тәгалә алардан риза булсын. Без балаларны мәчеттә мөгаллим әүвәл китабыннан укытабыз, ләкин кызганычка каршы ул хәрефләрдә танылмаган иске басмада гына. Менә шундый тагын бер тәкъдим мөгаллим әүвәл китабында шулай мөгаллим Сәнине чыгарган кебек төсле итеп чыгарып, шушы китап буенча без балаларны иске имлага өйрәтсәк иде, чөнки архивларда Иззәтдин Фәхретдиннең һәм үзебезнең бик күп татар галимнәренең дә өйрәнмәгән хезмәтләре күп. Алар барсы да 1000 еллык тарихыбыз булган гарәп басмасында иске имла белән язылган. Аларны бүгенге көндә яшь буынга өйрәтеп, алар архивларда утырып шуны аңларлык дәрәҗәдә шәкертләребез булсын әйтәсе килә. Алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик яхшы, бик зур Аллаһтан рәхмәттә булыгыз. Инде сез бик җитди сорауларны күтәрдегез. Бик Аллаһтан рәхмәттә булыгыз. Ул безне бик каты борчып торган шундый сораулар, мәчетләрнең бу хәләте һәм инде саны исәте Фәхретдиннең китапларын безнең укытырга сынакта да җитеп бетми. Күп җирдә теләүчеләр бар, китаплары җитеп бетми. Бик җитди сораулар күтәрсез, Аллаһтан рәхмәтенә булыгыз. Хәзер инде без тәмамлауга барабыз әкренләп. Хәзер без сүзне башлаганда да башлаган Әлфәс Хәзрәтнең сүзләре белән Аллаһтан сүзләр Әлфәс Хәзрәт безнең инде имам мөхтәсибез булып башлап ачып җибәргән хәб тәмамлаганда біз аңа сүзне бирәбез. Аңа сүз бирер алдыннан мин дә бөтен катнашкан кешеләргә үземнең рәхмәтемне белдерәсе килә. Монда вакытыгызны табып, шушы белем алу мәҗлесендә катнашкан өчен, сабырлык кылып утырган өчен, кызыксынып тыңлап утырган өчен Аллаһ Тәгалә үзе зурласын. Чөнки без бергә булырга тиеш, мөселманнарның көче бергә булуда. Менә без күрәбез инде бер үк мәсьәләләр турында галимнәрнең дә фикерләре төрле һәм алар турында шәхси кешеләрнең дә фикерләре төрле. Һәм менә бу фикерләрнең төрле булуы ул инде Аллаһ Тәгаләнең үзенең рәхмәте. Алай тырышырга кирәк түгел, фикерләрне гел бер генә фикер калдырырга. Фикерләр төрле чөнки Аллаһ Тәгалә шундый итеп яраткан. Ләкин без инде төпле белемнәр алып, диннән битмәскә генә тырышырга түгел инде, файда мөмкин мондый мирас өйрәнү, тагын бер файдасы инде без күрәбез. Һәрбер шәхсән кеше мөрәҗәгать итә инде мираска аргумент кебек. Чөнки аларның сүзләрен без үзебезнең сүзләрне үзебезнең сүзләргә күбрәк шундый көч бирер өчен аларның авторитетын кулланабыз. Тагын бер тапкыр инде оештыручыларга рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде Әлфәс Хәзрәткә хәйр фатихасын биргән чөнки без һәр эшне башлардан аның белән киңәшләшәбез. Чөнки бу һәр эшләгән эш хәерле булырга тиеш һәм файдалы булырга тиеш. Гомумән мөселман өммәтенә һәм безнең шәһәрнең мөселманнарының өммәтенә дә файда китерергә тиеш. Ул инде үзенең тәҗрибәсе белән безгә тиешле киңәшләр бирә һәм без инде бергә шундый җыелышлар үткәрергә бүген мөмкинчелек безнең булды һәм алга таба Аллаһ Тәгалә юлларын ачар дип ышанабыз. Хәзер инде тәмамлар өчен, йомгаклау өчен, йомгак сүзе өчен без инде сүзне бирәбез. Шәһәребезнең имам мөхтәсибенә Әлфәс Хәзрәткә. Хәзрәт, әйтегез. Бисмиллаһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Elhamdülillah, Terran cemaat indemana konferensiyamiz tamamlanıp kela. Allah'a şükür.
Menimçe bek matur gana ötdü şulay bit. Bek ahamiyetli meseleler aytıldı. Çıgışlar bek matur gana buldu. Her bir bizde özümüzge indi faydalı narsalarını aldık. Allah'a şükür. Hele mene şimdi gününe 13'inde şulay bir bek zor konferansiya ötdü Şallada. Ol endi jamgiyet turmuşun tuturuqlandırуда İslam dininin ahamiyeti degan temasında 6-cı xalaqara fenni ameli konferansiya buldu. Allah'a şükür. 60'ta ötdü. Mine 6-cı tapqır xalaqara bu endi mında bu konferansiyada şulay ko'rsatdi. Din bilen mine fenning beylenişin. Elhamdülillah mında endi bizning din alimler, özde hazretler, muallimler, hem endi fen alimleri, mında doktorlar, professorlar, kandidatlar, hem endi şit dil muallimleri, hem muallimleri dagin şuşulay beylenişte bulup video konferansiya ötdü şuşunday online rejimde. Elhamdülillah bek maturgana, bek faydalı. Allah'a şükür. Elbette endi mine Ildar Hazretleri kalına rahmetler bulsun. Şulay bit ul bizning endi inşallah muhtesibatining okutu bölügün jetekley. Mine özünün işin elhamdülillah şunday maturgana aytып uyushtirib olib bardı. Allah razı bulsun. Kelajakda da mine şuşunday alimlarning qo'llariga Allah nasip etse. Çünkü mine bu dinimizni taratuda, nasihatda, Allah'ın dinini taratuda bir joyli bir alim, progressiv alim. Men deyim mine şunday faydalı yollar var, jengil yollar var. Biz endi mine şuşu derimizni Allah'ın dinini taratuda elbette alarını qo'llanabilirga tiyishbas uyrenige ham şulay işlesek inşallah hayırlı bulur. Çünkü bu jengil yol bu. Mında endi mine bek köp kişiler katnaştı şulay bit. Elhamdülillah. Mana endi jayildira alsak, dağından etse köbürek etip kullanaga öyrensek, inşallah bek faydalı bulur. Barşabızga da Allah nasip etse. Şuna göre de endi men aytaman mine şuşu barşa katnaşucularga da endi çıgış yasauşularga da Allah'ın rahmetleri bulsaydı dim. Endi uyushtiruvchilardan Allah razı bulsun. İşlegen işini bitirmese de jengil ko'rarlar, ammo har bir ish ostida o'zining mashaqqatlari bor. Har bir ishning ustoy etib bitkara bilga kerak, olib bora bilga kerak. Shunga ko'ra da Alloh rahmati bo'lsin, uyushtiruvchilarga deb aytganda Alloh rozi bo'lsin. Ham endi mana shunday ishlarimiz, Alloh yo'lida bo'lgan ishlarimiz albatta endi dinimiz ishida, millat ishida, har bir ishida foydali bo'lsa-da, shulay bir-birimizga bir-birimizni hurmat etib shunday majlislarda qatnashib, chunki bu ilm majlisi aldığı kunlarda shulay birga Alloh yo'lida xayrli xizmatlar nasib bo'lsin. Allohga topshirdik, shuning bilan endi tamomlaymiz. Jamoat Allohning rahmati bo'lsin barchamizga, illarimizga, kunlarimizga Alloh taolo tinchlik, imonlik, barakat bersa edi. Alloh taolo jonlarimizga, tanlarimizga salomatlik bersa edi. Balalarimizga balan tavfiq, hidoyat, iymon, istiqomatlar bersa edi. Endi kelajakda da Alloh taolo yo'lida xayrli xizmatlar nasiblarga ilasa edi. Amin. Bo'ldi, tamomlaymiz shu aytib. Alhamdulillah. Matmuna ishladik. 3 soat vaqt o'tdi. Alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kavata şıraşırga nasip bulsun. Amin, şulay bulsun. Amin. Bek yaxshi. Allah nasip etsin. Allah razı olsun barazana. Amin. Aleyküm asselam ve rahmetullah.